Эльмира Шәрифуллина. Алма апа. Хезмәттәшем Илгизәр Калимулла кызы Сәмигуллинага багышлыйм. Йылдызлар сагышланамы, әбием? Йылдызлармы? Сагышлана, кызым. Вакыт бик моңсу була алар. Нигә икән, әбием? Әллә аларны да әниләре ташлап китәме? Китәдер, балам. Дөнья бит бу. Әбием, кайгылы йылдызлар кабынгач туган кешеләр бәхетсез буламы инде? Кайгылы йылдызлар? Әниләре ташлап киткән йылдызларны әйтәсеңме? Иртәгә сөйләшеп бетерербез, кызым. Йокла әйдә. Әбием, нигә бөтен кешеләр дә бәхет йылдызлары яктыртканда гына тумыйлар? Күк йөзен гел бәхет йылдызлары гына басып китсә, ул чагында бөтен кешеләр дә бәхетле, әти-әниле булыр иде. Әйе бит, әбием. Сез бәхет йылдыз астында тудыгыз, балам. Бәхет йылдыз астында. Әби кешенең тавышы ераклаша. Ул 8 бәбәй тәкле күлмәген җилфердәтеп, йылдызлар янына күтәрелә. 8 бәбәй тәк. Димәк, әбием 8 бала тапкан. Исәннәре ничәү соң? Алма апа, Лимар апа, Илсур. Тукта. Әбием күздән югалганчы сүзләремне әйтеп калырга кирәк бит дип уйлый ул. Үз яшеннән күпкә акыллырак фикер йөртеп. Сау бул, әбием. Сагышлы һәм саран, ялганчы һәм явыз йылдызларны безнең күк йөзеннән куып чыгар. Үзләренә иш туганга куанып, мыскыллы елмайып карап тормасыннар. Алсу күзен ачканда, бүлмә шактый яктырган иде. Урын җиреннән шуып кына төшеп, кайсы буйга, кайсы аркылыга куелган караватлар арасыннан коридорга чыкты. Күрше бүлмәнең яртылаш ачык ишегеннән башын тыгып, апасының ятагына күз салды. Апасы стенага карап яткан, йөзе күренми. Мәгаен йоклыйдыр дип уйлады Алсу. Шулай да барыйм әле янына. Тасмасын кая куйды икән? Алсу барып җитәрәк, Наилә ялт итеп борылып карады. Сеңлесе килүенә тамчы да сөенмәде булса кирәк. Юрганын башыннан ук каплап куйды. Йокылы, уяулы килеш танымады дип уйлады Алсу. Эндәшергә дә, эндәшмәскә дә белмичә янында басып торганда, апасының тыелып кына сулкылдаганын ишетте. Апам, ни булды сиңа? Апам, әйдә, әти алган тасмалар белән матурлап чәчләребезне үрәбез. Наилә күзләрен сөртеп учына кысып яткан ал тасмасын тотып, урыныннан төште. Алар сүзсез генә аяк очларына басып кына коридорга чыктылар. Тәрәзә яңагына килеп сөялделәр. Тарак алып чыкмаганбыз ич. Минем тарагым юк, диде Наилә. Безнең бүлмәдә бер кызныкы бар. Кичә мин аннан алып торган идем. Алсу җәһәт кенә борылып, бүлмәләренә таба китә башлады. Наилә, гел кешедән сорап йөргәнче, үзебезнең Айнурныкын алып чыгыйк. Алар тар гына озын коридор буйлап киттеләр дә, сулга борылып, беренче ишеккә керделәр. Айнур йоклый иде. Җирән чәчле бер малай, аякларын бөкләп, караватының урта бер җиренә менеп утырган да, тирбәлә үз алдына нидер көйли. Ишектә кызлар күренүгә бер кавым исәнгрәп торды да, ычкылык тоткандай нечкә аваз чыгарып, башын мендәр астына яшерде. Алсу кайда икәнен дә онытып, пырхылдап көлеп җибәрде. Гадәтенчә, бер кызык эшләмәкче булып, аңа таба атлый башлаган иде. Наилә кулларыннан тотып туктатты. Кызык бит, апа. Тизрәк башын яшерә. Тун кайтып куйган җирен нишләтсәләр дә ярый. Кайда булыр икән тарагы, диде Наилә. Алсуның юктан кызык табып көлүен бөтенләй дә ишетмәгәндәй. Күз белән генә бер-берсенә сораулы караш ташлаганнан соң, кул йөртеп мендәр астын капшады. Юк. Алсу иелеп абыйсының сары төстәге кечкенә чемоданын алды. Ачты. 2 теше сынган зәңгәр таракны ак кәгазьгә төреп чемодан кесәсенә салган иде Айнур. Кызлар таракны алып кире борылдылар. Ак кәгазь эченнән зәңгәр тарак белән бер бөртек чәч тә килеп чыкты.
Наилә күзләрен зур ачып, әле таракка, әле чәчкә карап торды да, чәч бөртеген нәни учына куеп, күзләренә якын китерде. Иснәп карады һәм сеңлесенең җилкәсенә капланып, үксеп елап җибәрде. Әти чәче, әткә безнең чәче иш бу, Алсу. Айнурныкыдыр ул апам, каян килсен инде әтинең чәче, әти күптән үлде иш. Нинди күптән? 1 елда тулмады бит әле, диде Наилә борын тавышы белән. Айнурның чәче саргылт таның бик беләсең килсә, бу кап-кара, әти чәче бу. Әллә йокысы туеп, әллә инде яңа җирдә йоклый алмыйча, алар янына Айнур да чыкты. Абыйсының киң төпле ыштанын күреп, Алсу тагын көлеп җибәрде. Апа, күр әле абыйны, юри генә кара әле. Нишләп йөрисез? Ник йокламыйсыз, диде Айнур, кочаклашып торган туганнарын күреп. Ә син үзең ник йокламыйсың, диде Алсу чәтердәп. Айбар уятты. 2 кыз сумкаңнан ак тиргә калдылар ди. Әллә аяк табаннарында да күзләре бармы аның? Без керүгә җиз башын мендәр астына яшерде ич ул. Туктале, әләкләшкәне өчен күрсәтим әле мин аңа, былай булгач. Алсу җиңнәрен сызгана ишеккә ташланды. Җитәр сиңа, үзеңнең кайда икәнеңне онытасың. Эшебезне бергә куып җибәрсеннәр тагын. Кусалар, диде Алсу апасы белән карулашып. Кая барырсың? Сәнифа апаларга. Сәнифа апа булай да дәвәнине карый. Җитмәсә бүлмәсе кечкенә, диде Айнур зурларча салмак тавыш белән. Безнең башка барыр урыныбыз юк. Мин эшли башлап фатир алганчы. Наилә бөгелеп төшеп, күз яшьләренә булды. Сулык килеп тукмаклады. Нишләде ул безнең әни, Нигә безне монда китерде ул? Әтине нишләп бик тиз онытты? Нишләде ул, Нишләде? Үзем ишетеп тордым. Дуга Диаз кытыртты аны, диде Алсу. Хөкүмәт ни өчен чыгарган ул интернатларны, балалар йортларын? Ятимнәрне ашатсын, киендерсен, укытсын өчен. Илт балаларыңны. 1-2 ел йорт җирләрне карыйк, аннан алып кайтырбыз дип кытыртты. Сөйләмә шуның сүзен. 2 елдан да, 5 елдан да кайтмый мин аның янына. Әшәке кеше ул. Әтинең исемен телгә алгач, әнине ничек итеп кыйнавын оныттыгызмыни, диде Айнур, нәни кулларын йодрыклап. Тәрбияче килә, бүлмәләргә керик, диде Наилә. Юк, чәчләребезне үрәбез әле. Синең тарагыңны алып тордык, абый, диде Алсу. Айнур китә башлаган җиреннән сискәнеп кире борылды. Эх, төшергәнсездер инде. Кая? Бирегез әле төргән кәгазен. Әтинең чәче бар иде анда, диде ул, ак кәгазне кулларына алып. Кәгаз битендә берни дә юклыгын белгәч, учын пешергәндәй дерелдәп куйды. Ник кенә сорамыйча алдыгыз? Төшергәнсез ич. Әйттем бит әтинең чәче дип. Наиләнең йөзе яктырып, күзләре очкынланып китте. Саклык белән генә учларын ачып, бер бөртек чәчне ак кәгаз өстенә төшерде. Кадерләп торды һәм абыйсына сузды. Мә, абый, сорамыйча алуыбыз өчен гафу ит. Абый, каян алдың син аны? Төреп куелган күлмәге эченнән чыкты, диде Айнур. Хәтерлисезме? Әни чемоданыңа сал, үскәч киярсең дип, әтинең бер күлмәген биргән иде. Наилә бер әтисе алып биргән ал тасмага, бер абыйсы кулындагы чәч бөртеге төрелгән ак кәгазгә карады да, әтиебез исән булса, дип авыр сулады. Җитәр инде, апа, сиңа, шул кадәр еларга ярамый, диде Алсу, кырыс булырга тырышып. Елама, Наилә, диде Айнур да, сеңлесен кочагына алып. Күп елаган кешенең күзе сукырая бит. Укып бетерик тә, аннан бер кемнән дә җәберләтмим мин сезне. Балалар йортыннан алып китәрмен дә, үзем карармын. Күрерсез менә. Ул сүзен әйтеп бетерергә өлгерә алмады. Бугазына төер тыгылды. Сеңелләренә сиздермәс өчен кырт борылып, бүлмәсенә кирип китте. Наилә белән Алсу юыныгыч янына барып, кадерле ал тасма белән чәчләрен үрделәр. Яшьле күзләрен юдылар. Ул арада бүтәннәр дә уянды. Чыр-чулы балалар йорты көне башланды. Кояшның җылы нурлары тәрәзә пыяласы аша кереп, балаларның битләрен, күз кабакларын кытыклый. Шуклык һәм дәрт өсти. Яз җитә дип уйлады Алсу.
Тиздән күп булып гөрләвекләр туачак. Кызык. Әтисе кем дә, әнисе кем икән ул гөрләвекләрнең? Әтиләре кар, әниләре кояш дисәң? Юк, киресенчә. Әниләре кар. Чөнки әниләр салкын, балаларын да бик яратмыйлар. Ә менә әтиләр әйбәт җылы да булалар. Бездә дә әти исән чакта ничек күңелле иде. Бездә һәр вакыт якты, җылы булды дип уйлады Алсу. Һәм иренен тешләп, тәрәзәгә капланды. Шу, күзләремә күренәме? Сәнифә апасы ич. Төз басып, бераз гына чайкалып атлавы, кул хәрәкәтләре, шим кара чәчләре, күзе шат Алсуның әтисенеке кебек Сәнифә апасының. Нигә бүген килә ул? Алар дәвәнисе белән бергәләп ял көннәрендә киләләр бит. Сумка тутырып, тәмле әйберләр китерәләр. Очрашу бүлмәсендә әбисе аларны кочакларына алып сөя-сөя ашата. Ә бүген ял көне дә түгел, дәвәниләре дә юк. Күтәргән әйберсе дә күренми. Алсу Наилә апасы янына кермәскә, аңа итеп тормаска булды. Юкса тагын елый башлар. Шулай да ник килә икән аның Сәнифә апасы? Алсу киенеп каршы йөгермәкче булган иде дә, кире уйлады. Бүлмәдә генә көтим әле, башта кайсыбызга керер икән, кемне ныграк ярата икән дип уйлады ул. Әмма көтеп утыру озакка китте. Димәк, Айнур абыйсы белән Наилә апасы янында тукталды. Аларны ярата. Юк, Хикмәт яратуда түгел монда. Алар улырак. Шуңа күрә апалары иң элек алар янына керергә тиеш дип юатты ул үзен. Менә бергәләп килеп керерләр кебек тыелды. Тик көтеп арыды Алсу. Йөгереп Наилә янына китте. Ул бик бирелеп рәсем ясап утыра иде. Оста ясый да соң апасы рәсемне. Исән чагында әтиләре бик шатлана иде аның шулай оста рәсем ясауына. Стенага алып куя иде. Бу җирен булай ит, монсын тегеләйрәк дип киңәш бирә иде. Әле дә хәтерли Алсу. Наилә апасы бедрә кайын сүрәтен ясаган. Янында сукмак. Шуннан кәрзин тоткан кыз кайтып килә. Син ул дигән иде апасы Алсуга. Әнә иш, күлмәгенә хәтле синеке. Әтисе дә охшаткансың дип мактады һәм үз караваты янындагы стенага беркетеп куйды. Сәнифә апа кая диде Алсу, апаларының монда да юклыгына гаҗәпләнеп. Сәнифә апа ял көнне килә диде Наилә, эшеннән аерылмыйча гына. Бүген чәршәмбе. Ялгыш күрдем микән ни дип икеләнде Алсу. Бәлки, абый янындадыр. Ул кырт борылып, абыйсы янына йөгерде. Бүлмәдә абыйсы да, Сәнифә апасы да юк иде. Алсу башын иеп сүзсез генә үз бүлмәсенә юнәлде. Кемне, ничек итеп Сәнифә апасын башка кеше белән бутадысың әле ул? Күңелем белән килүен бик нык теләгәнгә, күземә күренгәндер дип уйлады ахырдан. Ул хәлсезләнеп, караватына капланды. Наилә кебек үк йылак булмаса да, вакыт-вакыт аңа да бик авыр була иде. Туганнары алдында кычкырып әйтмәсә дә, миен туктаусыз бер уй бораулый. Әниләре нигә монда китерде аларны? Шул бер туктаусыз мөштек сурып йөргән ала күзле дуга диясының сүзен нигә өстен чыгарды? Бераз гына безне үз янына чакырып сөйләшсен иде. Нишләде соң аның әнисе? Нигә чит кешене безнең өебезгә китерде дә безне читкә тибәрде? Җитмәсә үз янына, әтиләре урынына яткырды. Алсуның күз аллары караңгыланып, башы әйләнә башлады. Сикереп торып стеналарны, ишек тәрәзәләрне тырныйсы, бөтен көченә нәрсәнедер кыйныйсы килә башлады. Әти, әткәем минем дип, әллә кайларга йөгерәсе, мәңгегә югалган әтисен барып табасы. Җитәкләп, иләренә алып кайтасы килде. Үзен үзе кая куярга белмичә, сикереп торып ишеккә ташланды. Һәм шул минутта тәрбияче белән кара-каршы очрашты. Алсу, сиңа директор бүлмәсенә керергә кирәк. Апаңны да чакырдым диде ул. Абыйны? Абыйың белән сөйләштек инде. Алар кергәндә директорның йөзе борчулы иде. Утырыгыз диде ул, өстәлдән башын күтәрмичә генә йомшак тавыш белән. Сезгә тагын кайгылы хәбәр бар, балалар. Әниегез бик каты җәрәхәт алган. Сәнифә апагыз килде.
Әнигә нәрсә булган, диде Наилә, куырылып килеп. Нинди җәрәхәт? Тагын ире кыйнаган мәллә? Алсуның исә әллә ниесе китмәде. Хәтта үзенең ялгышмавына, тәрәзә аша апасын дөрес тануына шатланып та куйды. Сез инде чыдам булыгыз, балалар. Хәтта тагын зур кайгы килсә дә, апагызны күреп, сөйләшеп бик шатландым. Апагыз әйбәт кеше икән. Яныгызга килеп йөрер, ташламас ул сезне, диде директор. Хәзер менә бу таблеткаларны су белән йотып җибәрегез дә, апагыз белән кайтыгыз. Аннары кире килерсез. Наилә директор бүлмәсеннән чыгып җиткәнне дә көтмичә, сыгылып төшеп елый башлады. Алсу исә аның канын катырыр өчен әнисенә карата дурфа сүзләр әйткән булды. Хәтта үлсә дә еламыйм мин аңа. Безне өебездән, мәктәбебездән, дусларыбыздан аерды. Монда да айга бер килә, анда да буш кул белән. Иреннән куркадыр инде, дип тезде. Аш ятмыйбыз ишәле, диде Наилә, әнисенә тел тидертәсе килмичә. Бәлки аш ятабыздыр, бәлки авырып ятабыздыр. Ул ярсып тагын ниләрдер әйтмәкче булган иде дә, апасы туктатты. Йә, җитәр. Әни кеше белән булышма. Аның үзенә дә авыр. Соңгы вакытта берәр тапкыр көлгәнен күргәнең бармы син аның? Ялгышканын бик аңлый ул, минемчә. Әмма ул кешене куып, безне кире алып кайтырга көче җитми. Юаш ул безнең әни. Теге кеше шуннан файдалана. Әнинең күндәмлегеннән. Алсу апасын бераз сокланып та, гаҗәпләнеп тә тыңлады. Ул аны елаудан башка сәләтле дип уйламый иде. Кара, ничек сүзләрен өзеп сөйләшә. Кара, ничек әнине яклый. Характеры бар икән. Алсуга андый кешеләр ошый. Гафу ит, апам. Синең сүзләреңә каршы килмим, әмма әнине кичерә алмыйм, диде. Тик алар әниләренең кичә үк үлүен, чаңгыда йөргә чыккач, таудан егылып, шунда ук кызу тизлек белән килүче машина астына барып керүен, хәзер исә әниләрен соңгы юлга озатырга кайтуларын белмиләр иде. Эльмира Шәрифуллина. Алма апа. Трапка чыгып басуга ят җирне күзәтте Сәнифә. Әйләнә тирәдә җан иясе юк иде. Ашыгып, аэропорт бинасының тәрәзәләренә текәлде. Көтә микән? Сагынуы хакмы? Нинди уй-хыяллар, нинди планнар йөри икән башында? Әнә, тәрәзәгә капланган бик күп йөзләр арасыннан аны табып алды. Адымын тизләтте. Заһидулла да аны күрде. Йөгереп беренче катка төште. Очраштылар. Ни гомер күрешми торганнан соң, ни кадәр зарыгып хатлар язышканнан соң, тансык, көтелгән һәм теләп алган очрашу иде бу. Хат димәктән укып кына туярлык булмый Заһидулланың хатлары. Һәр сүзен көйгә салып, җырлап йөрерлек була. Моңлы да, кызык та итеп яза ул аларны. Яратып, якын итеп яза. Сәнифәгә йөрәккәем дип эндәшә. Сиңа кадәр дөньяның ярты матурлыгын да күрмәгәнмен икән. Туман сарган күзләремне ачтың, мең яшә йөрәккәем, авырма ди. Соңгы вакытларда шул хатлар яшәтте Сәнифәне. Заһидулланың һәр нәрсәгә игътибарлы булуы, акыллы киңәшләре яшәтте. Яшәтте генә түгел, яшәртте дә. Тәненә, бөтен җанына көч һәм дәрман бирде. Көчле кешеләр барсың дөньяда дип уйлады ул. Эше белән дә, акылы белән дә, йөрәге белән дә көчле кешеләр. Сәнифә белгәннән бирле фәндә кайный Заһидулла. Самолетлар өчен яңа җайланмалар уйлап, шул җайланмалар белән эшләгәндә ягулыкның бермә-бер кимрәк тотылуын исбатларга әзерләнә. Ишеткәне дә, күргәне дә бар Сәнифәнең фән кешеләрен.
Гыйлем дөньясына чумганнан соң, бик күпләре үз-үзләренә бикләнеп, шикләнеп яши башлый аларның. Үз эшләренә кагылышлы булмаган өлкәдә ниндидер битарафлык кичерәләр. Холыкларында, күзләрендә хәлсезлек, битарафлык була. Дөньяның ямен, ризыкның тәмен тоймаган кебек тоела алар Сәнифәгә. Моның сәбәбе, кеше җитмәслек эшкә тотынып, бер башлагач, ташлыйсы килмичә үҗәтләнеп торышудандыр бәлки. Бәлки, башка сәбәпләре бардыр. Әмма Сәнифәгә шул аңлашылмый. Ничек бер яклы тормыш белән генә яшәргә мөмкин икән бу дөньяда? Барысы да җитеш, барысы да бар ләбаса. Шул кыршылып беткән портфелеңне, шул кыйшаеп беткән аяк киемеңне алыштыру өчен күп дигәндә 1-2 сәгать вакыт китә бит. Юк. Фән дөньясына чумган кешеләрнең ни өчендер ул мәсьәләдә гамнәре булмый. Ә кайберләренең хатыннары шуннан ныгытып файдалана. Кыйлбәтсез булып йөри бирсен имеш, кызлар карамас. Иренең үзенеке генә булып яшәве хатыны өчен дәрәҗә билгеле. Бигрәк тә бу заманда. Оннан ирләргә карата тагын бер үпкәсе бар аның. Шишә янында, тәмәке тарткан җирдә гомер иткән, кайтып пешергән ашын ашаган, кайнар кочагында йоклаган хатыннарын хурлап йөрүләре. Яшерен батырын түгел, ялгыз булгач, бер дә, ике дә килделәр аның ишегенә. Кайберәүләр боз тавыдай салкын, кайберәүләр ут кебек кайнар, якын барып булмый дип сөйләгәннәр. Хәтта әйбәт торачакларына вәгъдә булса, энеләрен начар киленнән айырып, аңа китереп йортка кертергә тырышучылары да табылды. Ә күңелдә бушлык, ялгызлык дәвам итте. Шул буш һәм караңгы төннәрнең чиксез караңгылыгында анда-санда энә күзе кебек өмет яктысы балкып узды. Күңел ул өметнең якынаюын, яктыруын, аның өчен балкуын теләде. Әмма әкиятләрдә һәм киноларда гына була торган бәхетле очрашуларны көтеп күңел ялыкты, ышанмаска әйләнде. Һәм нәкъ шундый өметсезлеккә бирелгән кичләрнең берсендә күңел тәрәзәсенә тагын чирттеләр. Ул батыр, хатынлы ир иде. Тупсаны атлап керүгә, юл сумкасын куйды да Сәнифәнең күзләренә текәлде. Үзләре түгел, телләре түгел, күзләре сөйләште. Ялварулы итеп, кызгандырырга теләп. Әйткән вәгъдәсен бозмады Сәнифә. Бер төнлек ләззәт өчен күңеленә бимаза аласы килмәде. Икенче көнне сүзсез генә иртәнге чәйне эчкәннән соң кунак кеше китте. Килгәндәге кебек тавыш тынсыз, аңлатуларсыз, аңлашуларсыз. Ә менә кинәт кенә авырып китеп, хастаханәгә керергә кирәк булгач, шушы яшенә кадәр кыз булып яшәүеннән көлмәсеннәр өчен тотты да бер кичтә аны чакырды. Табибка да мәшәкать азрак булыр. Аннан соң өстенлекне нигә хирург пычагына бирергә? Берәү алдында горурлана, аңа ләззәт китерә ала ич ул. Шулай итеп, чәчләренә чал кергән бер мәлдә тормыш мәҗбүри рәвештә китереп тудырган зөфәф вакыйгасы булды. Ир бу хәлне башына сыймаста очрак кебек кабул итте. Әсәренде, хисләреннән исерде, теле тәмам шишелде. Сәнифәне командировкадан бик сагынып көтеп алачагын әйтте. Командировка озакка сузылмады. Табиблар сәламәтлегенә бернинди дә куркыныч янамавын әйттеләр. Әмма Сәнифәнең ялгыз күңеленә яңа газап өстәлде. Үзен гынахлы, әллә нинди түбәнлеккә төшкән кешедәй тойды ул. Хатынлы ирне аздыручы, юлдан яздыручы итеп хис итте. Ирдә дә хуҗа итеп чакырылган кеше гадәтләре сизелә башлады. Моңа кадәр ул үзен аш тамагым, тыныч кулагым дип юата иде. Хатынлы ирләрне якын җибәрмим дип шарт та куйды. Ә җан дигәнең кирәксенде. Бергәләнде, гасабыланды. Сәнифә әнә шул биологик таләпкә каршы барып, үзе белән, хисләре һәм акылы белән көрәште. Кеше алдында даным чыкмасын, туганнарым янында дәрәҗәм төшмәсен дип уйлады. Әмма теге вакытта бәйләнешкә керүе аңа яңа уйлар, яңа хыяллар белән яшәргә форсат тудырды. Танышының тар һәм салкын кочагын
иренчәк хәрәкәтләрен оҗмах рәхәтенә тиңләп үстерде. Акылы белән буш өметләргә, әкияткә охшаш, чынга ашмас тәэсирләргә кирип чумды. Аның белән сөйләште, эчен бушатты. Күпмегә. Ләкин күпмегә генә булса да, кемеңдер булып, шуның белән алданып йөрүнең ярыйсы гына кичереш икәнен төшенде. Шулай итеп, төрле сәбәпләр табып, шактый качып йөргәннән соң, тар куенлы бәндә кочагында тагын ярты төнен уздырды. Кунак бу килүдә үзен тагын да иркенрәк тотты. Күңеле тәмам тулып һәм булып хатынын хурлады. Хәләленең аңа кадәр күптән башланган булуын сөйләргә тотынды. Бу гадәте өчен кочагыннан гына түгел, йөрәгеннән дә куды аны Сәнифә. Ышанмагыз, сөйгән ярын сөйләп йөргән кешегә. Бары хурлый үз-үзен ул, үз-үзенә тешегә. Ярын ничек данласын ул, хурлагач шундук күршегә. Ул сөюдән күңел иши, ул хистән йөрәк күшегә. 1205 еллар тирәсендә үк грузин шагыйре Шота Руставели язып калдырган шигырьне укыды ул аңа. Юлбарыс тиресе ябынган батыр поэмасыннан диде. Ябынган сүзенә басым ясап. Инде дә хатының чынлап та сине җәберләп тора икән. Тормыш юлдашы сайлаганда яшьлегең белән ялгышкансың икән. Айрыл. Инде хатыныңны теләсә кемгә хурлап, мескенләнеп, шишәдәш дусларыңнан үзеңне кызгандырып йөрү егетлек түгел диде. Бала дип авыз чайкый кайберәүләр. Улымны, кызымны яратам, алар хакына яшим ди. Бала хакына яшәргә, аларны тәрбия кылырга кирәк. Әмма балаларның да аңлый торган вакыты җитә. Инде дә түзмәслек чиккә җиткән икән, өйдәге чүпне тышка чыгармыйча гына, балаларыңның анасын теләсә кемнән каһәрләтмичә генә хәл ит. Бу ике мәсьәләдә аның фикере әнә шундый иде. Һәм менә Заһидулла белән танышкач, уйлары шактый үзгәрде. Бигрәк тә фән кешеләре турында. Моңа кадәр бөтенләй бер яклыгына фикер йөртүен аңлады. Тирә-юндәге һәр хәрәкәткә игътибарлы, яхшы ат кебек баскан җирендә топтанып торучы Заһидулланың да муйныннан гыйльми эшкә чумганын, туктаусыз тәҗрибәләр ясап, докторлык диссертациясе якларга йөрүен белгәч, 30 еллык күзәтүен күңеленнән сызды да ташлады. Заһидулла белән сөйләшкән саен тормышның матурлыгына, җирдә яшәүнең олы бәхет булуына ныграк ышанды. Очрашкан саен офыгының киңлегенә, белеменең тирәнлегенә сокланды. Кеше акылының шул кадәр байлыкны сыйдыра алуына гаҗәпләнде. Бергә чагында Заһидулла туктаусыз сөйли. Сәнифә йотлыгып тыңлый. Матур итеп тыңлый беләсең дә инде, ди аңа Заһидулла. Матур итеп сөйли белгән кешене бәй, ди Сәнифә иркәләнеп. Сәнифә тыңлый да, моңарчы ишетмәгән иркә сүзләр тәэсирендә эриде. Кешене мактау сүзләре беләсеңме күпме, ди Заһидулла елмаеп. 4000-нән артык. Моны мин түгел, Йосыф Гәрәй дигән фәлсәфәче әйткән. Ләкин йөрәккәем шул тәмле сүзләрнең кадерен белмәүчеләрдә күп, ди. Йөзе кинәт кырысланып китә. Карашына ниндидер нәфрәт һәм ачу бәреп чыга. Әмма үзен бик тиз кулга алып, элекке халәтенә кайта. Яхшылыгына яманлык белән җавап биргәннәр икән моның, дип нәтиҗә ясый Сәнифә. Заһидулла һаман сөйли. Аңа карап-карап ала. Карашлары бер мизгелгә генә очраша да, бер-берсеннән кыенсыныпмы читкә тайпыла. Сәнифәнең ни өчендер аның күзләренә чумасы, югаласы килә. Тик үз уйларыннан үзе куркып сискәнеп куя. Баягы ачуыннан күз кырыена ниндидер кырыслык, усаллык ябышып калгандай тоела. Нинди кырыслык, нинди усаллык? Сәнифә төгәл генә әйтә алмый. Бары тик ир кеше кирәк вакытта шулай кырыс та булырга тиештер, дип нәтиҗә ясый. Безнең татар халкы батыр да, гадел дә йөрәккәем, ди Заһидулла. Үзе белгән, үзе күргән бик күп хәлләрне сөйли. Сәнифә аның хәтеренә хайран калып тыңлап утыра. Һәрбер батырлыкны, һәрбер очракны ата-бабаларыбызның үткәне белән бәйләп, дәлилләп бару ошый аңа. Безнең авылда Нурулла исемле бабай бар иде. Ел ярым эчендә сугыштан 6 медаль белән кайтты, менә йөрәккәем, ди. 3нче ел вафат булды мәрхүм.
Менә сөйләп куя иде үзенең күргәннәрен, үзенең ничек сугышканын, ничек итеп дошман тылына разведкага кергәнен. Тыңлаганда чәчләр үрә тора. Зөлфәт әйткән бит, пычак белән мин аюга барам, кабыргалый бәрәм, егыла дип. Менә шундый көчле кеше иде. Узган ел кайткач, каберенә кайын утыртып килдем. Сабакташым Тәвилгә үзем кайтмаган елларда барып карарга куштым. Каберне елына ким дигәндә 2 мәртәбә карарга кирәк. Яз һәм көз. Беренчесен һәр вакыт 9 майда барам мин үзем. Киевта яшәгән чагымда бер вакыт шулай әкрен генә зиратны карап йөргәндә, бер татар егетенең каберенә барып чыктым. Караучысыз икәне әллә каян күренеп тора. Чөнки кабере бик ташландык хәлдә. 35 яшендә үлгән. Исем-фамилиясын, туган үлгән елын яңартып куйдым. Хәзер зур бер вазифам итеп һәр язда чәчәкләр утыртып кайтам. Көз барып чиз тартам. Кемдер күрсен өчен түгел, яхшылык эшләү үзең эчендә күңелле бит ул, ди, һәм тагын авылдашлары турында сөйләп китә. Бер сорау бирергә мөмкинме дип бүлдерә аны Сәнифә. Әйдә, сезнең авылда берәү генә булса да начар кеше бармы? Әллә барысы да син сөйләгәнчә чын кешеләр генәме? Бар, йөрәккәем. Әшәке кеше бөтен җирдә дә бар ул. Әмма мин аларны күрмим. Андыйлар юньсезлеге белән, кымсызлыгы белән үзләрен-үзләре ашап юкка чыгара баралар. Ә менә авырлык күргән, олы кайгы күргән, кеше газабын үз йөрәге аша үткәрә белгән кешеләр яши. Үзләре үлгәч, исемнәре яши. Халык күңелендә буыннан буынга күчеп яши. Менә мәсәлән, Сәнифә тыңлый. Анда Заһидулла сөйләгән кешеләргә карата ярату һәм ихтирам хисе уяна. Авылның аксакал картларын гына түгел, карчыкларны, әбиләрне дә чын кеше иде дип бәяли белүе ошый. Күп бала тапкан аналарга айруча бер хөрмәт белән каравы, укырга, кеше булырга омтылган яшьләргә ярдәм итәргә атлыгып торуы Сәнифәне тәмам әсир итә. Күңелендә әнә шундый якты тойгылар калдырган Заһидулласы янына хисләре белән генә түгел, тәнендәге һәр күзәнәге белән сагынган якын кешесе янына килде ул бүген. Заһидулласы йөгерә атлы янына килеп баскач, сүз белән әйтеп бетергесез рәхәтлек кичерде. Әмма бөтен эч бавырларын көйрәткән ялкынын бары тик күзләрендә калдырып, кайберәүләр кебек яратам дип кычкырмыйча, шаша-шаша үпмичә генә, итәгатьлегенә итеп, 2 кулын сузып күреште. Заһидулла исә Сәнифәнең кочагына язгы нәркисләр салды. Сәнифә нәркисләрнең хуш исенә исергәндәй сүзсез калды. Чәчәкләр ярата ул. Иртә яздан алып салкын көзгә кадәр бакчасында чәчәкләр үстерә. Өйдә дә, өстәлендә дә һәр вакыт чәчәкләр булыр. Гадәтен белеп алган туган тумачасы, таныш белеше һаман букет күтәреп килә. Шул чәчәкләргә карап, әнисе кай чагында сүз башлый. Кеше гомере дә чәчәк гомере кебек. Хәзер сула, хәзер уза. Яшь гомереңне әрәмгә уздырасың, балакаем ди. Узган гомер дә, үлгән кеше дә кире кайтмый. Тукта әлиф дип саргаюңнан ди. Бәлки әнисе хаклыдыр да. Әмма Сәнифәнең бик үк килешәсе килми. Беренче мәхәббәтен югалтканнан соң никадәр дөнья гизде. Кайда гына булмады. Турист рәвешендә чит илләргә чыкты. Бик күп яхшы кешеләр очратты. Әмма аларның берсе дә, хәтта Заһидулла да узганнарны күңеленнән тулысынча сызып ташларга хокук бирми иде. Эльмира Шәрифуллина. Алма апа.
Укытучы булудан да изгерәк эш юк, кызым. Бәләкәй чактан ук балага дөрес юнәлеш бирү, аң белемгә дәрт уяту кирәк. Әнисенең һаман сайын әйтеп торган шул сүзе тәэсир иттеме? Авылдан 5 кыз китте алар педучилищега. Өчесе конкурстан үтә алмады, икесе барлык сынауларны да биреп, авылга студент булып кайтты. Имтиханнарны тапшырып бетергәнче, сагынудан ичендәге әллә нинди җепләр өзелде Сәнифәнең. Авылына яңадан кайтып җитә алуына өмете өзелгән кеше сыман, кемдә бер күңеле тулып елап ала иде. 1 сентябрь җитте. Бөтен мәктәпләрдәге кебек училищеда да укулар башланды. Әмма ул көнне училищега түгел, урта мәктәпнең 9 классына китте Сәнифә. Әнисе, иптәшләрең керә алмаганга борчыла. Син кергән өчен көяләнәсең дип тиргәп үгетләп тә карады. Ләкин көчләмәде. Сагына бит. Ирексезләп җибәреп, әллә ни күрерсең дип уйлады. Әмма кызының быел бармаса, яңадан училищега кереп укымаячагын аңлап, бик хафалана иде. Чын укытучы булам дигән кешегә нәкъ менә педагогия училищесыннан башларга кирәк дип исәпли иде ул. Шуңа күрә дә үзе укыган педагогия училищесында укытасы килде аның Сәнифәне. Балалар белән аралашуында, кызының үз-үзен тотышында күптәннән шул һөнәргә сәләте барлыгын чамалап йөри иде. Ә инде имтиханнарын уңышлы тапшырып та, барасым килми дип аяк терәп каршы торуы әни кешене тәмам аптырашта калдырды. Әмма аның һәр көнне үзенең укытучылары педучилищеның методик яктан көчле кадрлар әзерләү турында сөйләве, сөйләгәннәрен халык мәкалләре, әйтемнәр белән бик урынлы бәйләп куюы, Ян Амос Каменский, Песталоцци, Макаренко әйткән тәгъбирләрне онытмыйча күңлендә саклавы, тамчы ташны тишкәндәй Сәнифәдә ясаган хатасына карата бер кадәр үкенү тудыра башлады. Әнисенә шул гына кирәк иде. Ул кызының икеләнүен сизүгә юлга чыкты. Училищега барып, директорның туры үзенә керде. Авырды дип тә түгел, матур ялган уйлап та түгел, чын турысын әйтеп сөйләште. Озын буйлы, бераз тотлыгыбрак сөйләшә торган бик ягымлы рус кешесе Ильядор Борисович Уткин атлы иптәш иде училище директоры. Аңлашкач, секретарьга 1 курс студентларының исемлеген кертергә кушты. Сәнифә чынлап та исемлеккә теркәлгән, килмәү дә билгеләп куелган иде. Укый башлагач ташлап китмәс микән? Училище тарихында андыйлар белән очрашкан бар безнең, диде директор. Бер килеп урнашса китми, холкын белән мин аның, диде Хубҗамал ханым. Курсташлары әле колхозда, 3 көннән кайталар. Уку төгәл бер атнадан башлана, диде директор. Аннан да соңга калса кабул итеп булмаячак. Директор чынлап та мәрхәмәтле кеше булып чыкты. Хәтта фатир мәсьәләсендә сорашты. Тулай тракта урыннарының аз булуы, уку елының 1 көннәрендә үк бүленеп бетү хакында әйтте. Булай да түбәсе күккә тигән ана, фатир мәсьәләсендә бернинди мәшәкать ясамаячагын аңлатып, урамга чыкты. Тиз генә кызының имтихан биргәндә торган хуҗасына китте. Сораучы кеше бетәсе түгел, вәгъдәләшкәч һич югы 1 ай көтәргә булдым. Кеше бәлки авырып киткәндер дип, ачык чырай белән каршы алды аны хуҗа хатын. Ышаттым кызыңны. Басынкы да, ялт итеп идәнне дә юып куя, дип тезде. Баласы турында яхшы сүз ишетү Хубҗамалга рәхәт булды. Юлының шуның кадәр дә уңуына сөенеп бетә алмады ул. Өйгә кайтып җиткәндә, өйлә авышкан, авыл мәктәбендә укучы балалар барысы да кайтканнар иде. Ә Сәнифәләр 2 көнлек азык алып, шәшер басуына эшкә киткәннәр икән. Хубҗамал кайтып керешкә үк, Сәнифәнең укытучысына хат язып, уртанчы улын басуга йөгертте. Үзе исә матрас, мендәр, юрган ишәйберләрне төйнәп, төреп, әзерләп тә куйды. Сандыгын ачып берничә ак җәймә, тотылмаган сөлгеләр алды. Кызы кайтканда һәр нәрсә әзерләп куелган иде. Бу юлы исә Сәнифә дә карышып азапланмады. 2 көнне ишәүләп юлга чыктылар. Юлны яхшылап кара, исеңдә калдырып бар. Апаң янына
бер атнада син, бер атнада мин барып торырбыз, диде Хубҗамал улы Зөфәргә. Студент тормышы әнә шулай башланды Сәнифәнең. Баштагы көннәрендә кайтып китмичә һич кенә дә түзә алмас кебек тоелса да, тора-бара үзеннән-үзе укуга кирип чумды. Поэзия, музыка түгәрәкләренә язылды. Спорт белән шөгыльләнде. Училище белән терәлеп торган Мулланур Вахитов исемендәге мәктәптә 5-нчеләрнең пионервожатые булды. Шулай итеп, атнаның һәр көне бүленгән, һәр сәгате саналган иде. Аның өстенә сыйныф җитәкчеләре Сәүбән Каюмович абыйлары да суларга гына вакытыгыз калсын дип кенә тора. Физик эш белән шөгыльләнгән кеше гомере буе таза була. Йөгерегез, хәлдән тайганчы чабыгыз, шартлагыз, әмма кушылганны үтәгез. Бүген шулай газаплаганым өчен акыл кергәч килеп рәхмәт әйтерсез ди. Берсен төгәлләүгә икенче шөгыль уйлап таба. Бөтен бәрәкәт хәрәкәттә 1 минут тик тормагыз дип тәкрарлый. Сәүбән Каюмович гражданнар сугышын үткән кеше. Бабаларының бабалары исә Пугач яуларында катнашкан. Әтиемнең карт әтисе сөйләп калдырган ди ул. Татар белән башкортның терәлеп торган ут күршеләр икәнен беләсез. Менә шул күршеләргә ул заманда кыз алырга, кыз бирергә ярамаган. Әгәр дә мәгәр берәр башкорт татардан кыз ярешә башлый икән, беренче эш итеп Казан губернаторыннан рөхсәт алу тиеш булган. Рөхсәт ителгән очракта хөкүмәткә 1 драгун аты бирелә. Инде рөхсәтсез өйләнешүчеләр 3 драгун аты бирергә тиеш булган. Сәүбән абыйлары сөйләп бетерә дә, күзләре белән генә хәйләкәр елмаеп Сәнифәгә, аның артында утырган Әлифкә карап ала. Һәм башкалар исен җыеп өлгергәнче сүзен икенчегә борып алып китә. Бер атна ныклап әзерләнегез дә, шәпләп сыйныф кичәсе уздырырбыз ди. Кайсы якта нинди уеннар, нинди кызык йолалар бар, шуларны барлый торыгыз. Язып барыгыз. Язганнарыгызны югалтмагыз. 3нче курста дәресләр бирә башлыйсыз. Шуңа күрә телегезне хәзердән үк шомарта торырга, балалар уеннары белән һәр вакыт таныш булырга кирәк. 45 минут бик күп вакыт ул. Кайчагында тәнәфесне җиткерә алмый интегүчеләр дә очрый. Менә шул чакта инде сезне сүз запасыгыз, бүген өйрәнгән табышмакларыгыз, шигырьләрегез һәм дә ныклы белемегез генә коткарала дип өйрәтә Сәүбән абыйлары. Әллә Сәүбән абыйларының гел үгетләп торуы, әллә нәселдән килгән кыюлыгы, тәвәккәллеге булганга һәр нәрсәне җайлы хәл итә иде Сәнифә. Шуның өстенә искиткеч кешелекле булуы, ярдәмгә атлыгып торуы башкалардан бер башка күтәреп куйды аны. Шуңадырмы, сыйныфтагы иң шибәр башкорт егете аның янында бетерелә башлады. Ул инде шактый акыл утырткан, 7 еллык мәктәпне тәмамлаганнан соң колхозда эшләп, армиядә хезмәт итеп кайткан иде. Башкорт кыдлары ла бетмәгән һиңә, басымны катырып йөрмәгез әле, диде аңа Сәнифә шаяртып, 2 телне бергә бутап. Мин һиннән күбрәк яшәгән, Сәнифә һеңел. Кәләшкә кемдә хайларга кәрәген һиннән яхшырак беләмдер дип җавап бирә иде тегесе. Шулай бер көнне аларның сыйныфына училищеның шәфкать туташы йөгереп керде. Шәһәр хастаханәсенә авыр хәлдә бер баланы китергәннәр. Кайнар шулпага пешкән. Ашыгыч рәвештә тире һәм кан кирәк. Кемнәр? Сәнифә, Әлиф, тагы 2 студент шәһәр хастаханәсенә йөгерделәр. Сәнифә тиресен бирде. Әлиф канын. Кайчакларда Сәнифә Әлифне үз яныннан куа башлады исә, безнең хәзер уртак улыбыз бар, Сәнифә сеңел. Синең белән безне язмыш үзе кавыштырды дип үрти иде. Сәнифә ирексездән көлеп җибәрә. Кешеләргә игелек кыла алуына, сабыйның исән калуында үзенең дә өлеше булуына горурлана. Үзе генә түгел, сыйныфташлары да сокланды Сәнифәнең батырлыгына. Сәүбән абыйсы редакциядән корреспондент чакыртып, район газетасына мәкалә дә яздыртты. Шулай итеп, шаулы студент еллары аны үзенә бетереп алды. Әнисен сагынып үзгәләнергә, дөресрәге суган суы сыгарга ирек бирмәде. Хәер,
Әнисе дә, энесе Зөфәр дә, башка кардәшләре дә еш килеп тордылар. Семестр ахырында, озын ялларда үзе дә кайта торган булды. Җәй көннәрендә колхозда эшләде. Сыңар канат белән 4 бала тәрбияләгән әнисенә ничек тә ярдәм булсын дип тырышты. Колхоз эшеннән кайткан арада керен, идәнен юды, чигүен чикте, урындык ятакларга әллә нинди матур җәймәләр бәйләде. Кергән чыккан күршеләре исә: "Хуп Җамал җиңги, ничекләр итеп иретә белдең бу кызыңны? Кулларының гөлтама бит билләхи" дисәләр, "Иреткәч сантый да эшли. Кирәген һәркем үзе белеп эшләргә тиеш" дип җавап бирә иде Сәнифәнең әнисе. Кыз үзе дә һәр эшләгән эше өчен мактау өмет итеп үсмәде. Шулай тиеш дип кабул итте. Әнисенең бу тәрбиясе эшли башлагач зур таяныч булды аңа. 4 ел вакыт сизелмичә үтеп тә китте. Училищены тәмамлап, эшкә билгеләү башланды. Бер өстәлдә исемлек, икенче өстәлдә географик карта. Өченче өстәлдә сыйныф җитәкчесе, укытучылар, райком вәкиле. Сәнифә беренче булып керде алар янына. Аның артыннан Әлиф. Әлиф исемлек буенча соңрак кергә тиеш булса да, иптәшләре махсус икенче кеше итеп керттеләр. Чөнки аларның бер-берсенә булган хисләрен һәм мөнәсәбәтен һәркем белә иде инде. Аннан соң һәр вакыт ачык йөзле, һәр вакыт кешелекле мөнәсәбәте, җыр телле булуы белән дә курсташлар арасында мәхәббәт казанган иде Әлиф. Көлдерергә, күңел күтәрергә дисәң, аны куш. Юктан гына эшен катып көләрлек кызык ясый да куя. Бер вакыт, дип сөйли Әлиф, институттан безнең төбәк авылларына экспедициягә студентлар килде. Юл күрсәтеп йөрү өчен шушындагы кеше әйбәт булыр, кайбер серләрне дә ачмасмы дип булса кирәк. Төркемнәренә мине дә алдылар. Ярар, хуш, киттем мин ярып. Эшемне дә эшлим, үзләрен дә күзәтәм. Араларында бер бик кызыгы бар бит. Ашханәгә бер вакытта да кеше белән килми. Юкса, ара ерак түгел. Мәктәпнең бер сыйныф бүлмәсендә торабыз, икенче баштагысында ашыйбыз. Бу көнне дә шулай булды. Без тамакларны туйдырып, табынны җыеп йөргәндә, шалт ишек ачылды. Һәм бу сагада Салават күперенең бөтен төсләрен үзенә җыйган түгәрәк баш пәйда булды. Йокысыннан кеше белән бергә торса да, бизәнеп, иннек кершән ягынып, чәчләренә әллә нинди ялтыравыклы әйберләр беркетеп, шулай сынга кала икән бу. Кайтып китәргә дә берничә көн генә калган иде югыйсә. Әмма телемне тыя алмадым. Ишектә күренү булды. Минем "Йолка, йолка, без сине сагынып көттек ел буе. Син тагы да матурырак бизәнгәнсең бу юлы" дип җырлап җибәрүем булды. Бөтен группа күтәрелеп көлә башлады. Мин ялгышымны аңлап, кая керер тишек тапмыйча уңайсызландым. Кызык кыз я яңагыма китереп сугар, я ашханәдән чыгып йөгерер дип уйлаган идем. Ә ул берни булмагандай түргә узды һәм үз өлешен ашый башлады. Берничә көннән алар безнең районнан китеп бардылар. Кызыкайга да ёлка кушаматы тагылып китте. Башын ашагансың икән бичара баланың, диде арада берсе. Әллә жәлләп, әллә көлеп. Башын ашар өчен башның булуы кирәк бит әле аның, диде Әлиф. Иптәшләре тагын көлделәр. Чәч бөртекләрегезгә чорнап куегыз, укытучы буласы иптәшләр. Хәзер мәктәп юмыры сөйлим, ди ул, көлдерүен дәвам итеп. Шулай бер вакыт укытучы: "Я балалар, инша язарга әзерләнеп килдегезме?" ди икән. Укучылар: "Килдек, апа, килдек" диләр. "Берәрегез сөйләп тә бирегез инде. Өйдә ничек яшисез? Я әле, Тимгелҗан?" "Без күгәрченнәр кебек яшибез, апа." "Менә яхшы, аңлатыбрак әйт инде, ничек була ул күгәрченнәр кебек яшәү? Соң ничек дип, апа, получка көнне әти ишектән кайтып керә. Без әни белән тәрәзәдән чыгып очабыз", ди икән укучы. "Әлиф, тагын сөйләле", диләр кызлар, рәхәтләнеп көлә-көлә. "Сөйлә инде, ялындырма дисезме?" ди ул артык әһәмият бирмәгәндәй кыланып. "Тыңлагыз алайса, тик аң булыгыз, үзегез шундый хәлгә юлыкмагыз.
Студентлар құлакларын тағы да ныграк тұрғыза төшәләр. Яна да мәктәп тормышы. Укытучы. Әйдәле, Баязит, сөйләп җибәр. Тургай кайда кышлый, ди икән. Нәрсә дип әйтәсез, абый? Моннан бер соравыгыз да ишетелми, ди Баязит. Нишләп ишетелмәсен? Күршеләрең җавап бирә бит. Ишетелми инде, абый. Ышанмасагыз, үзегез минем урынга утырып карагыз. Укытучы риза була. Урыннарын алмаштыралар да, укучы сорау бирә моңа. Абый, кич җиттийсә, апа янына нишләп тәрәзәдән кирип йөрисез сез? Ди Баязит. Нәрсә? Дип гаҗәпләнә укытучы. Соң әйттем бит, моннан бер нәрсә дә ишетелми дип, ди Баязит. Әйе шул, чынлап та ишетелми икән аннан укучылар, дип йомгакларга мәҗбүр була укытучы. Менә шулай бөтен кешене авызына каратырлык җыр телле иде Әлиф. Барсы да яратты аны. Шуңа күрә иң соңгы минутта, хәтта эш урыны сайлаган чагында да бик теләп үз чиратларын бирделәр. Эшкә билгеләнгәндә Сәнифә белән бер районга туры килде алар. Әмма барып җиткәч, икесен ике авылга, бер-берсеннән байтак кына ерак мәктәпләргә билгеләделәр. Әлиф Зафранога кабат кирергә теләсә дә, Сәнифә, берәр ел айрым эшләп, әниләребезгә, туганнарыбызга булышыйк. Икенче елга бер мәктәпкә сорарбыз дигәч күнде. Чөнки Әлифнең дә туганнары күп. Һәр кайсын укытып аякка бастырасы бар. Менә шулай итеп, бер ел эшләгәч тә өйләнешергә вәгъдәләр бирешеп, икесе ике тарафка юнәлделәр. Эльмира Шәрифуллина. Алма апа. Шатланып, беренче хезмәт иртәләрен башладылар. Әмма кавышулар насыйп булмады аларга. Әллә инде артык яратканга. Әллә Таһир Зөһрә кебек парлар җырларда гына калсын дип, язмыш гомерлеккә, юк, мәңгелеккә аерды аларны. Юкса барсы да яхшы иде бит. Икесенең дә туган ягына кайтып, әти-әниләренең фатихаларын алдылар. Сабан туйга өйләнешәбез дип, туганнарына да хәбәр бирделәр. Һәм кинәт, һич көтмәгәндә, язгы явымлы көннәрнең берсендә фаҗигале төстә вафат булды Әлиф. Җан биргәнче телендә булган. Җан биргәнче Сәнифә дип өзгәләнгән. Сәнифә исә Әлифнең мәете өстенә генә барып җитте. Туганнарына ярып, егетнең авылына кайтты. Аннан соң да еш барды ул Башкортстанга. Булдыра алган кадерле әнисенә ярдәм итте. Әлиф дип кан яшь түгүче ана Сәнифәнең бу изгелегеннән бик канәгать булып рәхмәт укыды. Үлгәннәрнең дөньялыкта гаме юк инде. Җирдә яшәп калганнарга авыр. Яшь гомереңне елап уздырма. Әлиф кебек егет очраса, кияүгә чык дип үгетләде ул Сәнифәне. Ул хакта сөйләшмик, диде Сәнифә. Әлифнең әнисенә гел әни диясе килеп. Шулай барып йөргән арада, ирлек кебек улын югалткан ана күңленә кара канның гомерлеккә урнашып калуын белде. Аңа үзеннән дә авыррак икәнен аңлады. Әлифемне кешелеклелегенә харап итте. Изгелек кылуның да чамасын белергә кирәк икән дия башлады. Әлиф чынлап та изге юлда вафат булды. Бер укучысының әти-әнисе өй салган чак булган. Шуларга ярдәмгә бара ул. Явымлы юлда батып калган арбаны төялгән йөге белән бергә күтәреп, кырга чыгармакчы була. Күтәрә, арбаны астыннан кирип күтәрә. Йөкне кыры җиргә күчерә, әмма үзе дә эшен тотып янтайып төшә. Üzülде, нәрсәдер üzülде, шартлаганы үземә дә ишетелде ди ул, хәлсезләнгәннән хәлсезләнә барып. Әнә шундый риясыз,
әнә шундый көчле була, Әлиф. Инде дә теленнән төшермәде. Син килеп җитсәң, терелер кебек сизде үзен, диде авыл халкы кан елап. Бу кадәр үк үкенечле булыр икән. Әйттек, күтәрмә, бушатып чыгарабыз дидек. Тыңламады, диделәр. Шулай итеп, табигатьнең иң матур чагында, хисләренең үтә кайнар вакытында яраткан кешесен югалтты Сәнифә. Беренче мәхәббәтен югалтты. Югалтты дип әйтү генә җиңел. Бу якларда яшәү аның өчен чиксез газапка әйләнде. Каядыр чыгып китәсе, туктаусыз барасы да барасы килә башлады. Озын юл үткән сайын хәсрәте кыйыла барыр, гәүдәсе җиңеләер сыман тоелды. Шуңа күрә җанына урын тапмаганга күрә туктаусыз йөрде. Эшләгән районыннан китеп, үз якларына кайтып урнашты. Анда да үз-үзенә урын тапмады. Һич кенә дә бер җирдә тора алмаска әйләнде. Кайдадыр җиде диңгез артында Әлиф йөридер сыман тоела иде аңа. Күңеле белән һаман ниндидер мугҗиза, аңа гына хас әкият көтте. Бала чага кебек әллә ниләр уйлап таба һәм шуларның тормышка ашуын көтеп йөри башлый. Күңеле һаман еракка ашкына. Барган чакта ашыгып, дәртләнеп бара да, соңгы ноктага килеп җиткәч, күңелен яман уйлар баса. Үзен дөньяда ниндидер кирәксез кеше итеп тоя башлый. Шулай итеп, мәрхәмәтсез язмышы белән килешкәнче, булган хәлләрнең дә әкият тә, төш тә түгеллегенә тәмам ышанганчы, дистә еллар кирәк булды. Җир йөзендә бер тамчы су кебек бер-берсенә охшаган кешеләр бар диләр. Юк шул. Юк икән дип нәтиҗә ясаганда гына юлында Заһидулла очрады. Табигать барысында тигезләп тора ахыры. Шартлап сынмас өчен Сәнифәгә Заһидулланы табып бирде дә, балык тотарга барган җирдән йөрәк ширеннән энесе Зөфәрнең күзләрен йомдырды. Кайгыдан айнып, күзләреннән яшьләре дә кибеп бетмәгән бер көндә киленнәре Рәмзия кияүгә чыкты. Эш баласын балалар йортына илтеп бирде. Ана кешенең бу кыланмышын бернинди кысаларга да сыйдырып булмый иде. Сәнифә барып үз сүзен әйтмәкче булган иде дә, әнисе аркылы төште. Зиһене чуалган аның, кызым, юкса алай эшләмәс иде, диде. Чынлап та зиһене нык чуалган булгандыр бичараның. Яшь ире белән язылышып, 6 ай ярым гына торып калдылар. Үлде Рәмзия. Хастаханәгә илткәч, бик озак җан бирә алмый тилмергән, диделәр аны. Инде дә агу гына каптыргыз сана, йөрәк турысына пычак белән генә кадыймчы дип газапланган. Кайнаналарыңа, балаларыңа әйтик дигәч, кызларымны чакырмагыз, хәтерләрендә тере булып калыйм. Улым белән әнкәйләргә күзем йомылгач хәбәр итәрсез. Оят үлемнән көчле икән, күзләреннән куркам дип әйтеп әйткән ди. Шулай итеп, сишәмбе көнне көн буе, төн буе үлем белән тартышканнан соң, чәршәмбе иртәсендә җиргә төкерек төшмәслек суык көндә дөнья куйган. Бәрелүдән, тапталудандыр, билгеле бөтен тәне, йөзе кара күмер кебек көеп, каралып дөньядан киткән. Дәвәниләре алсу ярата торган кырмыска ыясы тортын пешереп көткән иде аларны. Кайтып керүгә, кулларын юып чәйгә утырдылар. Оныкларының дөм ятим калуларына көенде. Кызының эшесен дә үз янына алуына сөенде әби кеше. Күңеленнән Сәнифәсенә рәхмәт укыды, исәнлек теләде. Бирмибез дип йөдәттеләр мәллә, бик озак тордың, диде ул кызы артыннан кухняга чыгып. Тере җаннар бит, әни. Директорлары балаларны чакырып башта берәм-берәм үзләре белән сөйләште. Тәрбиячеләр белән киңәште. Ризалыкларын биргәннән соң гына 3 баланың да документ эшен тәртипкә китереп узатты. Шулай, һәр эшнең үз тәртибе, диде Хуп Җамал әби. Шатлыктан бер аш бүлмәсенә чыкты, бер балалар янына керде. Ашагыз әле, Гөл хөкүмәт ашы туйдыргандыр, дип кыстады. Әбием, шушы кырмыска ыясын пешергә өйрәтерсең әле, диде Алсу. Өйрәтермен, диде әбиләре. Тезелешеп, чәй эчеп утырган оныкларының күзләре сагышлы да, шатлыклы да булып күренде аңа. Минем дә өйрәнәсем килә, дип сузды Наилә. Соң аның бер авырлыгы да юк. Камырын ит тарткычтан чыгарып, печенье пешерә беләсез бит.
Менә шул печеньеларны бик әйбәтләп ваклыйсың да, озак итеп кайнатылган куйырган сөт белән болгатасың. Аннан матурлап өеп куясың. Кырмыска оясына охшатып, дип өстәде Айнур. Иртәгә сез пешергәнен ашыйбыз инде булай булгач. Әллә пешермәс дип уйлыйсыңмы? Дип шәшрәде Алсу. Тату гына итеп пешкәнен ашагыз башта, диде аларга әбиләре. Әтиегезгә охшасагыз, эштән курыкмассыз боерган булса. Алсу нәрсәнедер исенә төшереп сикереп торды. Кечкенә чемоданын ачып, әллә ничә кат кәгазьгә төреп китап эченә салган открытканы алды. Сервантның пыяла ишеген ачып, уртада торган вазга сөяде. Открыткага ука белән язылган сүзләрне тагын бер кат укып чыкты. Любимой доченьки от папы, Крым диелгән иде анда. Үз чиратында Наилә дә шул ук эшне эшләде. Сәнифә апалары өйдә авыр тынлык урнашканны күреп, сүзне икенчегә борды. Укулары, кемнәр белән дуслашулары турында сорашты. Һәр кайсына эш бүлеп бирде. Ә безнең Алсу аш-су остасы, диде Айнур. Кечкенә чагында ук кара җимеш белән чигендер салаты ясап әтинең ушын алган иде. Нинди салат дисең, улым? Дип кабатлап сорады әбиләре. Пешкән чигендерне угычтан чыгарып, вак кына туралган кара җимеш белән чикләвек теше салынган салат. Ә кырыйларына бөрттерелгән үз теше урынына чикләвек теше тутырылган кара җимеш төзәсең. Өстенә шикәр кымы белән каймак саласың, диде Алсу. Айнур өчен җавап биреп. Сиңа эш, диде Сәнифә апалары. Айнур абыеңның туган көненә шундый салат әзерләрсең. Ә Наилә җылы кофта бәйләр. Ул безнең кул эшенә бик оста, дип өстәде Айнур. Үзләренең бу өйдә артык кашык булмаячакларын, һәр кайсының кул арасына керерлек һөнәре барлыгын аңлатасы килә иде күрәсең абыйларының. Соң син үзең нәрсәгә оста, дип урынлы гына сорап куйды әбиләре. Идән юарга, безне үртәргә, диделәр кызлар бер-бер артлы. Икесе дә егетләр һөнәре, дип шаяртты әбиләре. Ярар, балалар, Аллага тапшырдык. Моңарчы безнең өйдә тарткалашып туру булмады. Кем нәрсәгә маһир, шуны башкарды. Әмма эштән тыш бер гадәт бар безнең өйдә. Зурларны, бер-береңне тыңлау. Сүз арасында гына әйтелгән кебек булса да, әбиләренең бу җөмләсе һәр кайсының күңеленә барып иреште шикелле. Әнә шулай сөйләшә тәмләп чәй ичү, бер-беренә карата җылы мөнәсәбәт белән башланды аларның яңа тормышы. Чәйдән соң тиз генә өстәлне җыеп куйдылар. Айнур коридордагы поласларны күтәреп, урамга кагарга чыгып китте. Кызлар тиз генә идәнне сөртеп алды. Икенче көнне Сәнифә апалары аларны үзләре янындагы мәктәпкә алып керде. Шулай итеп, өч бер туган Иштугановлар әтиләре үлгәннән соң бер ел эчендә 3нче мәктәпкә күчтеләр. Гаҗәп бит, дип уйлады Сәнифә. Кеше җаны да нәкъ табигать кебек. Вакыт-вакыт буран чыга, карасат куба. Көннәр буе пыскып елак яңгыр сибәли, кинәт кенә кояшлы яңгыр ява, я булмаса болытлар таралып, чалт аяз көн башлана. Ул да үзенең шушы балалар өчен яшәргә тиешлеген аңлады. Әнисе әйтмешли, күңеле җитеп алып кайткач, укытып аякка бастырга кирәк инде ул ятимнәрне. Әмма юлында ис киткеч мехрибансызлык, тел белән әйтеп аңлата алмаслык явызлыклар торуын белми иде әле ул. Әшәкелекнең бер төре белән балаларның әти-әниләреннән калган мирасын алырга баргач очрашты. Энесе шунда гомер иткән. Әлеге балалар шунда туып, шунда тәпи баскан юкса. Йортка килеп кергәндә үк кара көеп каршылады аларны хуҗа кеше. Сәнифә балаларга тиешле әйберләрне тавыш гаугасыз, судсыз гына бүләргә килүләрен әйткәч, хуҗа тагы да ныграк дугаланып килеп: "Миндә буларның бер әйберсе дә юк. Тиешле киемнәрен аналары балалар йортына илтеп бетерде. Ә бу әйберләрне без хатыным белән бергә тора башлагач алдык", дип, өй эчендәге өстәл урындыкларга төртеп күрсәтте. Сәнифә телсез калды. Хуҗаның сары тешләрен ыржайтып, мыскыллы елмаюы исә Айнурны бөтенләй чыгырыннан чыгарды. "Бу шифонер, бу шкафлар син алганмы? Бу суыткычны, бу илгечләрен дә син алдыңмы? Бу караватта мин, бусында сеңелләрем йоклап үсте. Ә бу диванга әти безнең әле суынмаганда урынына син үрмәләп мендең." Тешләрен кысып, йодрыгын төйнәп, ялганчы кеше өстенә ташланырга әзер торган малайны
Сәнифә шак тыйып калды. Ул арада алсу чәчрәп чыкты. Әни, безнең алтын алкасын, алтын балдагын бир. Берсе миңа, берсе Наиләгә тиеш аларның. Алкалары түгел, ишәкләренә хәтле өзелеп беткән иде анагызның, дип мыгырданды хуҗа. Калдык пыстык күлмәк ыштаннарыгызны алыгыз да сыптырыгыз моннан. Сәнифә бу кеше белән сөйләшеп торуның файдасыз булуын, балаларның йөрәген бозмас өчен тизрәк китәргә кирәклеген аңлап ишеккә борылды. Әни, безнең сандыгы кая, дип ишек төбенә килеп җиткәч исенә төшереп кире борылды алсу. Әтиебез исән вакытта ул безгә бирнәгә дип җыя башлаган сөлгеләре, ак җәймәләре, чигүле тәрәзә пәрдәләре кая? Кая алар? Мин кияү булып килгәндә, сезнең өйдә бернинди зәңгәр сандыкта юк иде, диде Дугадияс. Каракның үзеннән сорама, сүзеннән сора, диде Сәнифә. Сандыкның төсен үзең үк әйтеп торасың. Хуҗа бер мәлгә югалып калгандай булды һәм кытсыз күзләре белән нәрсәдер эзли башлады. Сәнифә биредә озак торырга ярамаганлыгын аңлады. Синең белән бәхәсләшеп тә, сөйләшеп тә торасыбыз килми безнең, дип балаларны әйдәкләп урамга алып чыгып китте. Кимсетелгәннәр өчен иң иркә назларның берсе кояш нурларыдыр мөгаен. Йомшак җил иркәләве дә кушылса, тагы да яхшы. Шул җылылыктан күңелен нечкәрепме, урамга чыгуга сулкылдап елый башлады Наилә. Айнур исә егет кеше була торып сеңелләрен якларга көче җитмәвенә иреннәрен тешләде. Песи балалары сүрәте төшерелгән бокалым бар иде. Карадым, тапмадым. Наиләгә кушылып, ничедам алсу да шыңшырга тотынды. Балалар алдында нык булырга, бирешмәскә теләсә дә, Сәнифәнең бугазына төер килеп тыгылды. Иң авыры, кайчандыр гөр килеп, әти-әнисе кочагында яшәгән 3 сабыйның кадерле кешеләрен югалту өстенә үзләре уйнап үскән, әллә никадәр якты хатирәләр саклаган өйдән хурлыклы рәвештә сөрелүе булды. Эльмира Шәрифуллина. Алма апа. Бары бергә, югы уртак, дип уйлады Сәнифә, буш кул белән урамда басып калган сабыйларны кочагына алып. Минем хезмәт хакы янына әз булса да, әнинең пенсиясе сезнеке бар. Нәдән җиптән киендерә алмасам да, аш итмәм. Ул да булмады, балаларны күреп күрше күлән җинала башлады. Куып ук чыгардым әллә, Ходаем. Бу кадәрле дә кымсыз алабай булыр икән. Хатыны үлеп ята, бу төне буе әйбер ташый. Ниләр ташыды, кая ташыды, белгән юк. Ә сез китмәгез. Үзегез туып үскән йорт, аяк терәп торыгыз. Киленегезне әйтәм, дип сүзгә кушылды ап-ак чәчле әби. Иллә ялгышты дасың. Балаларын бераз аякка бастырмыйча нигә кирәк иде аңа ир? Үлем исереге белән шушылай мингерәп йөргәндер мөгаен. Чаңгы шуарга баргач, тавышланышканнар. Машина астына да шул кымсызы төртеп төшергән ди бит. Акылың булса, хатын айырган иргә якын барма инде син. Рәхәт күрмәс, сабыйлар яши ерак илтмәс. Киңәш тәкъдимнәр, янау сүгүләр күбрәккә китә башлады. Кайсы ятимнәрне кызганып елады, кайсы Дугадиясны каргады, кайсы ата малын суд белән бүлеп алырга киңәш итте. Сәнифә ул сүзләрне ишетер хәлдә түгел иде. Аның миен бары бер генә сорау быраулады. Ничек итеп шундый кешене сайлаган бу Рәмзия? Беренче ире белән монысы арасында җир белән күк аермасы ләбаса. Балалар алдында җибеп төшмәс өчен эндәшмичә кайтты ул. Аның яныннан башларын иеп, кыр казлары кебек тезелеп атлаган дөм ятим туганнарына карап, шушы яшьтән кеше күңелендәге явызлыкны күрделәр.
Йөрәкне ташка әйләндерерлек хурлыклы минутлар кичерделәр бит, газизләрем, дип өзгәләнде эчтән генә. Әмма гаделлек җиңәргә тиеш, дип юатты ул үзен. Кайтып балаларны тынычландырып йокларга яткыргач, ата мирасыннан балаларга өлеш чыгаруны үтенеп, судка гариза язды. Бер каршы килсә, гел каршы килеп тора диләр бит. Суд вакытында икенче әшәкелек. Кеше дигән затның тел белән әйтеп, каләм белән язып бетерә алмаслык оятсызлыгы белән очрашты. Ул йорт җиһазларын, шкафны да, суыткычны да бергә тора башлагач, мин алдым, дип үз сүзендә торды Дуга Диас. Судны туктатып, өйгә комиссия җибәргә булдылар. Әлеге кеше какшый башлаган урындыкларга кадәр яңа печать сугып чыккан иде. Суд документка ышанды. Үзен үзе тыя алмыйча, хулиган дип әйтеп җибәргән Сәнифәгә йодрыгын күтәреп килә башлаган ирне судья туктатты. Минме хулиган? Таптырырмын мин сиңа хулиган. Эш урыныннан бирелгән характеристикамны кычкырып укуыгызны үтенәм. Син андыйны төшеңдә дә күрмисең, диде ул, сары тешләрен шыгырдатып. Характеристикага караганда, чынлап та, дөньяда моннан да яхшы кеше юк икән дип нәтиҗә ясарга мөмкин булыр иде. Сәнифә аптырауыннан, гаҗәпләнүеннән көчсезләнде, югалып калды. Андый суыткычларның күптән инде эшләнмәве, барлык җиһазларның бу кеше йортка кергәнче алынуы, соңгы вакытта өйгә бернинди дә ремонт ясалмавы турында аңлатырга тырышып карады. Әмма алларында бер кычак кәгазь өеме булган судьялар Сәнифәнең йөрәгеннән әрнеп чыккан сүзләренә таяна алмадылар. Сүзләрнең ул кадәресе кәгазьгә язылмаган, бернинди мөһер һәм имза белән дә расланмаган иде. Шулай итеп, дөм ятим калган 3 бала хакын әлеге кымсыз ирнең хәләл кеше белән булдырылган әйберләр дип раслады суд. Кызым, йөрмә, диде аңа 80-не узган әнисе. Йөрәгең генә бузыла. Әшәке кешене җиңеп булмый аны. Шулай дисә дә, ирнең бу гамәленә, суд карарына үзе дә хайран калган иде ана кеше. Тик нишләмәк кирәк? Алга таба көрәшүнең файдасыз булуы ап-ачык иде. Шуңа күрә сүзне икенчегә борырга тырышты. Сәхия тутан китергән сарык йыны бар бит әле. Шуларны эрләп, һәр кайсыгызга ыек баш бияләй бәйләсәм, ничек булыр, кызым? Минем ыек башларым бар, әни, балаларга бәйләрсең, диде Сәнифә битараф кына. Хубҗамал әби кызының күңеле өйдә түгел, әллә кайда, башка җирдә булуын аңлады. Мондый чагында кешене сөйләштереп торырга, күңелен газаплы уйларга бирмәскә кирәк, дип уйлады ул. Һәм дача турысындагы кыйма аръягына күп кенә итеп бәрәңге утырты әле быел, кызым. Энең дә бераз булышкалап торса, яшәрбез боерган булса. Бер дә кайгырасы юк, дип, кызына кырын күз белән карап ала-ала үз планнарын тизеп китте. Сәнифә күңеле тулудан елап җибәрмәс өчен иреннәрен тешләде. Әнисенең шушы яшьтә дә сәламәт, акыллы булуына, барысын уйлап, барысы өчен борчылып торуына сөенде. Сәнифәнең әтисе ягы туганнары белән гомере буе тату яшәүенә сокланды. Музейларга куеп, татар карчыкларының өлге үрнәге итеп күрсәтерлек кеше бит син, әнием, диде ул, аның ак чәчләреннән сыйпап. Яшибез билгеле, һәр кайсыбызның кулы эш белә. Белмәгәннәрен бергә өйрәнербез. Тик менә Диасның директорына барып, чырайын карап кайтасым килә. Шундый характеристиканы үз куллары белән язды микән ул? Әллә кайбер җитәкчеләр кебек үзенә яздырып укымыйча гына кул куеп җибәрде микән, диде Сәнифә, гаҗәпләнүен яшерә алмыйча. Әнисе Сәнифәдә ирләр ныклыгы булуын, уйлаган уеннан бер вакытта да кире кайтмавын яхшы белә. Шуңа күрә туктатырга исәпләмәде ул аны. Бары тик кеше белән сүзгә килмә, тәмсезләнмә, кызым. Дөрес эшләмәсә, үзенең дә җаны тыныч булмас, дип озатып калды. Юлда ни өчендер Горбатовның бер төн әсәрен искә төшереп барды ул. Татарстанның халык артисты Ирек Бахманов уйнаган Новожилов ролен. Кибет мөдире Новожилов кеше бәхетсезлегеннән файдаланып әйбер талый. Кымсызлыгы канына сеңгән шул кешене балаларның үги атасына охшатты ул. Ни җитми икән кешегә? Кемнәрнеңдер өлешенә керә-керә кассага акча җыялар. Куанычсыз акча.
Бу кешенең моңа кадәрдә төрмәдә утырып чыгуы турында белә торгандыр бит инде җитәкчесе. Ничек караны ак дип яза алды икән? Әллә соң теге анекдоттагыча синең яхшылыкка яхшылык эшләрлек мөмкинлегем юк, әмма бер дошманыңны кыйнап бирә алам дигән хулиган кебек астыртын эшләре бармы? Хулиган дип кабатлады ул иченнән. Хулиган сүзенең элек Англиядә яшәгән баш кисәр бер кешенең фамилиясе булуын исенә төшереп. Өстәл артыннан башы гына күренеп торган, муены тәмам җилкәсенә сеңеп беткән кеше янына чират торып кергәч, үзенең кемлеген, ни өчен килүен бәян итте Сәнифә. Директор исә туры сүзле булып чыкты. Аты юлы белән: "Минем сезнең белән бала чукындырасым юк, ә менә Диас Дуглимович белән эшлисем бар. Башын төрмәгә тыксам, алтын кулларын үзем белән калдыра алмыйм мин аның. Минем бүтән андый оста куллы белгечем юк", диде. Димәк, сез аның кем икәнен белә торып, ялган характеристика яздыгыз, ялган документлар тутырга булыштыгыз. Файда китерә торган ялган гөнаһка кирми дип киткелдәде ир. Мин бу турыда тиешле органнарга җиткерүемне үземнең бурычым дип саныйм, диде Сәнифә. Анда мин әйткән сүзләрнең хаклыгын кем раслый булып чыга инде? Менә бу таш стеналармы? Сәнифә тагын мыскыллы караш белән очрашты. Нинди ике йөзлелек, нинди түбәнлек, нинди оятсызлык. Бары тик кеше хакыннан, сабыйлар хакыннан ничек курыкмыйсыз сез дип кенә әйтә алды. Мал өмет итеп, аларны урыныннан кузгатмаска иде тәти кыз. Мин сезгә ул балаларны торган җирләренә кире илтеп тапшырга киңәш итәм. Хәер, сез аларны мин әйтмичә дә илтеп ыргытачаксыз. Әлегә бала исме белән әйберләрен алырга кирәк сезгә. Бары шул, диде ул, тагы да мәсхәрәлерәк көлеп. Сәнифә сынды. Бары тик бераздан гына, әзме күпме ушын җыеп: "Сез начар җитәкче. Чөнки сез кешелексезлек үрнәге күрсәтәсез. Яшәү кануннарын бозасыз. Үзегезнең кул астында эшләүче кешеләрне бер-берсеннән начарлык эшләргә, бер-берсен таларга, мыскыл итәргә өйрәтәсез", ди алды. Аннан: "Әгәр минем асрамага алып кайткан берәр балам кайчанда булса, гаделсезлек эшләп суд каршына баса икән, анда сезнең дә өлешегез булачак. Сез начар җитәкче генә түгел, сез безнең җәмгыять өчен куркыныч кеше", диде. Һәм өстәл артына сеңә барган башка тагын бер карап алды да, бүлмәдән чыгып, икенче каттан аска йөгерде. Урамга чыккач, күкрәген кысып торган ниндидер кыршауны үзәргә тырышып, тирән итеп сулыш алды. Сукмак янында гына үсеп утырган яшь наратка сөялеп бераз тын торды. Кинәт аяк буыннарының хәле китеп, җиргә чүгәсе килде. Күзе белән тирә-юньне күзәтте. Якын тирәдә бер генә утыргыч та юк иде. Маңгайына, кулларына салкын тир бәреп чыкты. Киндегеннән чак кына астарак нәрсәдер дөрләп яна башлады. Башы әйләнеп куйды. Юк, бирешмәскә кирәк. Ни дип җибеп төштем соң әле? Үзен нык булырга өндәп, Сәнифә әкрен генә өйләренә таба атлады. Эльмира Шәрифуллина. Алма апа. Сәнифә кайтып кергәндә, өйгә тәмле ис таралган. Балалар мәктәптән кайтып өсләрен алыштырган, йөгерә-йөгерә өстәл әзерлиләр иде. Әнисе Сәнифәнең йөзенә күтәрелеп карауга ук эшнең уңышсыз тәмамлануын сизсә дә, оныклары алдында сүз кузгатасы килмәде. Ләкин уйнак кылын кебек сикергәләп, ишек төбенә килеп җиткән Алсу: "Алма апам, син әллә курыктыңмы? Кулың калтырый", дип әйтеп салды. Сәнифә шунда гына алып куярга дип сузган сумкасының селкенеп торуын күрде.
Сезнең янга шәйгә өлгерергә дип ашыктым. Баскычтан йөгереп мендем. Шуңа бераз гына тыным кысылды дип җаваплады. Һәм тиз генә салкын су белән юынып, өстәл янына утырды. Алсу инде алма апасының куркуы турында онытып та өлгергән. Көлә-көлә үзләренең сыйныфларындагы Әнвәр исемле малай турында сөйли. Шундый матур эмблемалар ясап килгән. Кемдә кем баш ваткычларны шишеп җиңүче була, эмблема итеп эшләнгән Сөембикә манарасы шуңа ди. Аның баш ваткычларын беркем шиша алмый. Кичә бөтен сыйныфны аптыратты. Аннан соң яхшы итеп уйлап, иртәгә җавабын табып килегез дип өйгә биреп җибәрде. Әйдә берәрсен безгә дә әйтеп кара дип күзләрен ычкынландырды Айнур. Без шиша алмаган нинди баш ваткыч бар икән бу дөньяда? Бик теләгәч тыңла алайса, диде Алсу. Димәк, домино уйныйсыз. Иптәшегез бер доминоны ала да читкә китә. Калган 27сеннән чылбыр төзергә куша. Сез эшкә керешәсез. Иптәшегезнең нинди домино алуына карамастан, тоташ чылбыр төзисез. Шуннан соң иптәшегез сезнең чылбырга күз дә салмыйча, баш-башларында нинди очколар икәнен әйтә. Моны ул ничек белә? Уйларга кирәк, ди Айнур көттереп кенә. Хәзер эшләп карыйбыз аны. Кая әле безнең домино? Башта ашыйк, аннары иркенләп шишәрсез ди әбиләре. Алайса, табын әзерләгәндә дә шишеп була торганын әйтәм мин сезгә дип шилтери Алсу. Әйдә, дип тәкъатьсезләнә Айнур. Кеше башында уртача 150 мең чәч бар дип исәпләнә. Әгәр ай сайын шуның 3000-е кыйлса, баштагы чәчләрнең гомерен ничек исәпләп чыгарырга мөмкин? Пүчтәк бу, ди Айнур, күңелдән исәпли үк башлап. Бер ай эчендә 3000 кыйлгач, 12 айда 36 меңе юк була. Шуннан 150 меңне 36 меңгә бүләбез. Төгәл бүленми, димәк, һәр чәч 4 елдан бераз гына артыграк яши. 4 елда 5 көн дип төгәллек кертә әбиләре. Алай бик кызып киткәч, инде мин дә берне әйтәм ди Сәнифә апалары. Мисал өчен, мин сезгә кавын алып кайтырга куштым ди. Каршыгызда берсенең әйләнәсе 60, икенчесенеке 50 сантиметр чамасындагы 2 кавын тора. Әмма беренчесе икенчесеннән 1,5 тапкырга кыйммәтрәк. Кавыннарның кайсысын алу отышлы? Минемчә, кечкенәсен ди Наилә. Чөнки ул сантиметр өчен никадәр 10 сантиметр өчен никадәр акча артык түләргә кирәк. Ә минемчә, зурсын алу файдалы. Бу очракта кавынның ашарга яраклы өлеше тышкы озынлыгы буенча түгел, радиусы белән исәпләнә ди Айнур. Дөрес ди Сәнифә апалары. Андый очракта сез кавынның да, карбызның да зуррагын алсагыз отасыз. Сәнифә апалары үзе дә балалар кебек мавыгып, табын турында да онытып сүзен дәвам итә. Үлчәү берәмлекләре турында сөйләшкәч, тагын бер сер ачыйм әле үзегезгә. Әйтик, үлчәү өчен кулыгызда метрда, сантиметрда гомумән бер нәрсә дә булмаса, әйбернең озынлыгын ничек белер идегез? Адым белән. Әгәр ул әйбер сезнең адымнан кыскарак булса, шырпы кабы белән. Ә мин яныгызда бер нинди әйбер дә булмаса дип әйттем. Апалары елмаеп, аптырашта калган балаларга карый. Әбиләре тамак кырып, Алсуга үзенең карышын җәеп күрсәтә. Ә карышның ничә сантиметр икәнен каян беләбез? Ди Алсу бөтен бүлмәне яңгыратып. Менә шуңа күрә һәркем үз карышының ничә сантиметр икәнен белергә тиеш ди Сәнифә апалары, укытучы Сөйбән абыйларының сүзләрен искә төшереп. Укучыларыгыз теләсә нинди уен вакытында файдалы мәгълүмат алсын ди торган иде аларга Сөйбән абыйлары. Мөмкинлеккә карап, күбрәк хәрәкәтле уеннар уйнатырга тырышыгыз. Хәрәкәттә бәрәкәт булуын онытмагыз дип тәкрарлый иде. Аннары кызларны бер почмакка җыеп алыр иде дә, ярым пышылдап: "Хуҗагыз, ягъни мәсәлән, җитәкчегез хатын-кыз булса, ул бар җирдә аны уздырып киенмәгез. Укытуыгыз менә дигән булса да, өстен чыгармас" дияр иде дә, безнең белән бергә күтәрелеп көләр иде. Һәм Сөйбән абыегыз күпне күргән, шуңа күрә күп белә ул дип тә өстәп куяр иде.
Студент еллары исенә төшсә, үзәкләре өзелеп, күңелендәге әллә кайсы кыллары сулкылдап сызлый башлый Сәнифәнең. Училищеда бергә укыган сабакташлар альбомын алып утыра да, дуслары белән озаклап күзгә-күз карашып тора. 32 кешенең 7-се мәрхүм дә булган бит инде. Эй, бу гомерләр дип куя. Кызык вакыйгалар исенә төшеп көлеп тә җибәрә. Бер вакыт төркемнәрендә солдатлар белән хат язышу гадәткә кирип китте. Исем фамилияны да белмичә, журналдагы фәләненче номерлы кызга диләр дә хат язып җибәрәләр. Почта гадәттә 2нче дәрестән соң килә. Хатны кулга тапшыруга дәрес башлана. Ничек тагын 45 минут көтеп торасың ди. Ачып укыйлар да, шунда ук җавапта язарга тотыналар. Берсе бер абзац, икенчесе тагын бер абзац яза. Ә Альбина исемлебез солдатлардан килгән хатларны тигезләп кисеп, зур осталык белән муенса ясый. Шулай итеп, дәрес беткәнче җавап хаты белән муенса конвертка салынган, җибәрү өчен адресы язылган була. Тик укытучы да аларның нәрсә белән шөгыльләнгәнен күптән сизгән була. Бу гадәтегез белән ерак бара алмассыз, кишербанулар. Менә бу аслы-өсле ноталарның ничек әйтелүен күңелегезгә беркетеп куймасагыз, мин сезне кайда кунакка җибәрергә белермен ди, кайрылып торган шәнти бармагын өскә күрсәтеп. Һәм бик мәзәк итеп, күзләрен яшьләндереп көлә. Үз-үзен тоту әдәбе бик тә сәер бу кешене нигә монда эшкә алдылар икән дип йөргәндә, яңа ел кичендә аның төрле уен коралларында өздереп уйнавын күреп хайран калды укучылар. Шактый музыкантлар, хәтта композиторлар белән аралашып, бүгенгә кадәр андый итеп уйнаган кешене очратмады Сәнифә. Бармакларына кушылып җаны, кеше күзенә күренә торган һәрбер күзәнәге уйный иде аның. Күзе, кашы, йөзе, маңгаендагы һәрбер җир чыга. Һәр хәрәкәте көйнең эчтәлеген ачып, көлеп, елмаеп, газапланып яки елап тора иде. Шуның кадәр бирелеп, шуның кадәр мавыгып уйный. Аның үзгәләнүенә карап, шул 1 минут вакыт эчендә укытучысының үзе белгән, ишеткән кадәр тормышын күз алдына китерә иде Сәнифә. Тымрап торган ир бала, көләч йөзле хатын, нык бәдәнле ир, машинада каядыр баралар, бармыйлар, тигез асфальт юлдан очалар. Һәм кинәт фаҗига. Улы белән хатыны шунда ук үлә. Ә руль артындагы ирне авыр хәлдә хастаханәгә озаталар. Ул терелә, тик бер аягы, уң кулының шәнти бармагы гарипләнеп, зиһене чуалып кала. Баянда уйнаганда, әнә шул газапларын бәгыреннән йолкып-йолкып чыгара музык укытучысы. Һәм төсле, тере фотокадрлар итеп, тамашачыларга ыргыта. Мәгез, карагыз. Мине гаепләгәнче ниләр күргәнемне белегез. Ул җан ачысы белән кычкырып җибәрмәс өчен елмайган булып кылана. Үзе яшь элпәсе капланган күзләрен еракка төбәп уйный да уйный. Йөрәгенең пәрә-пәрә тилгәләнүен үтәли күреп торган тамашачы мышкылдап елый башлый. Баянчы шунда гына айнып китә, сискәнеп кешеләргә карый. Юк, мин сезгә начарлык теләмим. Сезгә мин күргәнне күрергә язмасын. Башыгыз да, уйларыгыз да янчелмәсен. Борчуым өчен гафу итегез ди сыман ул. Бик сагынып искә ала Сәнифә училище елларын. Андагы олы җанлы, чын мәгънәсендә кешелекле укытучыларны сагына. Әйтик, Мөхәммәд абыйларын, татар теле һәм әдәбиятыннан укыта иде мәрхүм. Дөньядагы бер генә нәрсәгә дә битараф калмавы, Казан утлар журналы белән хат аша даими сөйләшеп торуы сокландыра иде Сәнифәне. Язуың матур дип, күп хатларны аңа күчертә иде. Аннан имзасын куеп, редакциягә җибәрә. Җавап килгәч, берәрсеннән кычкыртып укыта. Мөхәммәд абый укыткан елларда байтак укучы әдәбиятка гашыйк булып, язу-сызу эшләре белән шөгыльләнә башлаган иде. Тора-бара кайсы журналист, кайсы язучы булып китте аларның. Сыйныф җитәкчесе Сара Әминовнаны, искиткеч йомшак табигатьле. Ирле хатынлы Сания Гомәровна һәм Ясәви Хадиевичны, һәр җөмләне тәмләп, тәфсилләп аңлата торган Хания һәм Рифкат Вәлиевларны.
Бөтен бер училищены нәни генә йодрыгына сыйдырып тота алган таләпчән һәм акыллы Нурбисал Ибраһимовнаны, егетләрне биергә өйрәтүче Васил Хадиевичны һәммәсен дә хәтерли Сәнифә. Шундый кешеләрдән белем алуына тора шатлана. Әнисенең тәвәккәллегенә, баласы язмышы өчен вакытында кайгырта белүенә рәхмәт укый. Инде хәзер үзе җай чыккан сайын Наилә белән алсуда педагог хезмәтенә мәхәббәт тәрбияләргә тырыша. Айнурны ни өчендер хәрби кеше итеп күз алдына китерә. Бу турда исенә төшкәч үк Сәнифәнең күңелен бер уй җылытып үтә. Заһидулла хәрби училищеда укыта бит. Ярдәм итми калмас шәт. Теге юлы Сәнифә килгәч, бик шатланган иде Заһидулла. 2 театрга билетлар алып куйган. Шәһәрнең истәлекле урыннарын күрсәтергә планлаштырган. Ә инде шактый зур кыз булып үсеп килгән Язгөлем, әни назын эзләпме, һаман Сәнифә тирәсендә сырпаланды. Сәнифә белән бөтен шатлыгын уртаклашты. Бүләк күлмәклекләрен күрсәтте. Сәнифә дә бер утыруда 2 күлмәк тегеп бирде үзенә. Һәм бу өлгерлеге, осталыгы белән баланың гына түгел, әтисенең дә, әбисенең дә ихтирамын яулады. Көннәре санаулы иде Сәнифәнең. Берничә кибеткә кереп, дусларының үтенечен үтәде дә, килгәннең 4нче көнендә кайтып та китте. Киткәндә, "Үзегезне көтәбез", диде ул Заһидулланың колагына. "Быелга булмый, җәренгә сабан туена җыенам", диде Заһидулла. "Минем бит сез торган шәһәрдә бер туган апам яши. Баргач таныштырып кайтырмын әле. Хәзер үк белгертсәм тынгы бирмәс, бик йөремсәк ул", дип елмайды. "Ә без кунак килгәнне яратабыз", диде Сәнифә дә көлеп. "Кунакның төрлесе була аның Сәнифәкәй", дип куйды Заһидулла. Кабаттан ул турыда сүз кузгатучы кеше булмады. Эльмира Шәрифуллина. Алма апа. Бер елга якын вакыт эчендә Сәнифә генә түгел, балалар да күнегеп беткән иде Заһидулланың хатларына. Һәр вакыт яшел кара белән язган матур, пөхтә почеркына, назлы сүзләренә. Ә бер көнне, сабан туйлары якынлашкан язгы бер иртәдә, диванга җайлап утырып, алсу кертеп биргән хатны ачты Сәнифә. Хатны кулга алгач, күңелен биләп алган шатлыктан дулкынланып бер мәл тынтырды. Шуның кадәр якын, шуның кадәр кадерле иде бу хатлар. Алар аша ул Заһидулланы гына түгел, әнисен дә, кызы Язгөлемне дә күңеленнән үз итеп, бик якын тоеп яши башлаган иде. Тик бу хат бөтен дөньясын астын өскә китерде. Ышанып, күңелен тәмам беркетеп өлгергән, үзенчә бик акыллы дип исәпләгән ирнең кинәт кенә Сәнифәгә яла ягуы башка сыймаслык хәл булды. Мине тормышта күп алдадылар. Әмма 3 баласы булган хатынның кияүдә булмадым дип ышандырырга теләгәннәр, әмма 3 баласы булган хатынның кияүдә булмадым дип ышандырырга теләгәне юк иде. Ялганчыларны кичерә алмыйм, гафу ит дип берничә генә җөмлә язган иде Заһидулла. Сәнифә ни уйларга да белмичә аптырап калды. Шунда ул беренче тапкыр балаларның бик тә алар ягына охшаганлыгына игътибар итте. Шунда ук күптән түгел бакчага йөргә чыккач, бер хатынның килеп, мишәрчәләп сөйләшеп торуын, барысы да үзеңнекеме наным дип соравын исенә төшерде. Барысы да үземнеке, барысы да үз сөягем дигән иде аңа Сәнифә шаярып. Шулайдыр шул, бик охшаганнар бит, диде аңа хатын, һәм ашыгып китеп тә барды. Апасы булмады микән? Димәк, түзмәгән, адресны биргән. Апасының гадәтләрен энәп бетермәсә дә, сүзләренә ышанган. Кеше сүзе кеше үтерә диләр.
хак икән. Бәлки аңлатып җавап язаргадыр. Файдасыз булачак. Мине йөрәгеннән мәңгегә алып ыргыткан инде бу. Сәнифә дә җирләде Заһидулланы. Күңелендә җирләде. Шул көнне кіндік астыннан икенче мәртәбә нидер көйрәп яна башлады. Маңгайына тагын салкын тир бәреп чыкты. Секунд эчендә чатнап ярылырлык булып ирене кипте. Хәле китте. Су бирегез әле миңа, диде ул, бөтен хәленә кычкырып әйтергә тырышып. Аныкларының ыек башларын ямап янындагына утырган Хубҗамал әби, сискәнеп, кулындагы әйберен төшереп җибәрде. Ни гомер бергә яшәп, булай күргәне юк иде әле аның Сәнифәне. Эчендә бер шире бармы әллә? Әллә зиһененә зыян килгәнме дип уйлады. Һәм гаҗәпсенеп, нәрсә булды кызым дип сорады. Хәзер уза ул, диде Сәнифә, әнисенең каушавын күреп. Су гына бирегез. Су эчкәч, маңгайына салкын чүпрәк куйгач, Сәнифәнең хәле чынлап та бераз җиңеләйде. Алсу белән Наилә дә Һәбиләренең йөгергәнен күреп, алма апаларының баш очына менеп утырдылар. Апа, Заһидулла абый берәр кайгылы хәбәр язганмы әллә? Әнисе үлмәгәндер ич, дип сорады Алсу. Әйе, үлгән, диде аларга апалары. Заһидулла абыегыз үзе үлгән. Наилә үлгән сүзен ишетүгә үк диван башына капланып елап җибәрде. Алсуы тал куышыннан очып чыккан кыштай сикереп торды да, идәнгә төшкән конвертны алып, хатны бит үзе язган, үлгәч ничек үзе язалсын ди инде, дип чәчрәде. Минем өчен үлде, диде Сәнифә. Минем сүзенә басым ясап. Наилә мендәрдән башын күтәрде. Кызлар бер-берсенә карашып, җилкәләрен җыердылар. Тере кешенең ничек итеп бер Сәнифә апалары өчен генә үләргә тиешлеген аңламадылар. Шул ук вакытта артык сорау белән авыру апаларын да борчыслары килмәде. Соңыннан исә бөтенләй оныттылар. Әнисе никадәр генә тыкырдатса да, Сәнифә хастаханәгә бармады. Шушы яшенә җитеп, бер генә көндә авырып ял алганы юк иде аның. Әмма соңгы вакытта ниндидер сәер хәл бетү җафалый башлады үзен. Спорт белән шөгыльләнергә дигән карарга килде ул. Училищеда укыганда чаңгы буенча район беренчелеген тота иде бит. Хәзер үзен үзе бик шәпләп тиргәгәннән соң, бер көндә калмый су кыйнырга, бер көндә калмый физарядка ясарга, кыш айларында бер көндә калмый чаңгыда йөрергә дигән катгый карарга килде. Һәм сүзендә торды. Аңа гына ихтыяр көче җитәрлек иде Сәнифәнең. Кайчагында башына Заһидуллага әллә хат язып карыймы дигән фикер килсә дә, кире уйлады. Димәк, башта ук ышанмаган булган. Шундый матур итеп бөтен серләрне уртага салып сөйләшкәннән соң, матур хыяллар, планнар кырганнан соң, ачыкламый нитми генә ничек итеп кырт кисәргә мөмкин? Кеше сүзе белән шулай тиз хөкем чыгара икән, димәк үзе дә ышанычлы түгел дип уйлады Сәнифә. Һәм бу мәсьәләгә кабат әйләнеп кайтмаска тырышты. Ләкин нәкъ шул көннәрдә Айнур үзенең хәрби училищега укырга керергә теләвен, күрше егете Шакир белән бергә барырга җыенуларын әзерләнә башлау өчен Заһидулла абыйларыннан программа сорарга кирәклеген үтенде. Ир бала шул инде. Заһидулладан күптәннән хат юклыгында, ул кайтырга тиешле сабан туеның үтеп китүендә игътибарга алмаган булып чыкты. Мин сезнең гадел яшәүегезне телим, Айнур. Син дә, Шакир да меңләгән яшьтәшләрегез кебек үз көчегез, үз тырышлыгыгыз белән керергә тиешсез укырга. Нәкъ башкалар кебек программаны да үзегез сорарга тиешсез. Әзерләнергә, беркемнең дә ярдәмен өмет итмәскә кирәк. Менә шуннан соң, бөтен эшләрегезне бетереп курсант булып урнашкач, Заһидулла абыегызны эзләп тапсагыз да ярый. Шул вакытта сезгә дә, безгә дә күңелле, кеше алдында да йөзебез якты булыр, диде Сәнифә апалары. Апаң бик дөрес әйтә, улым. Сүзегез биттеме дип, ак кәгазь, каләм тотып, Хубҗамал әби килеп чыкты. Кичә ахиратымнан хат килде. Җавап кына язык, әйтеп торам, диде ул Сәнифәгә. Тик торганда күзе сукрайды бит. Аның күзе күргәндә кешегә ялынышыбыз юк иде. Рәхәтләнеп, кадимчә языша идек. Юк, хәзер укый алмый, күзләре күрми.
Мин кадимчә язсам, балалар аңламый. Азапланабыз да соң кеше гызырлап. Ник мин авыр сынлы мишәни сиңа хат язып бирергә диде Сәнифә. Барыбер турыдан-туры үзең эшләү түгел бит инде эшне, диде ул, кәгазен Сәнифәгә сузып. Багбыстан Мәтминовнаны белә идем мин. Теге мәктәп ачып, хатын-кызларны укытып, тегү-чигүгә өйрәтеп йөргән Багбыстанны. 1905 еллар тирәсендә ачкан түгәрәкләренә хатын-кызлар килә башлый моның. Шуннан 7 еллык кызлар мәктәбенә әйләнә. Халык Багбыстанның зирәклегенә, зиһенле булуына сокланып, ул ачкан мәктәпләрне Багбыстан мәктәбе дип йөри башлый. Күрше Мәндәй авылыннан дип сөйли иде аны ахирәтем, Минзәлә өязеннән. Шагыйрь Шәйхзадә Бабич белән дә таныш булган ул. Менә шуларны ныклап сораштырып калырмын дигән идем, ди Хубҗамал әби. Аннан тагын сүзен дәвам итеп: "Хай, безнең татар хатыннар арасында нинди генә зыялы кешеләр булмаган. Замана авырлыгы белән чәчәктә килеш кырганнар җаннарым", ди. Кырымаганнары да күп ишәни. Алар шул задурланып эшкә җигелгәннәре, тәвәккәлләре. Талант ияләренең барысына да андый көч бирелмәгән. Күбесе нечкә күңелле була бит аларның. Дошманы белән беренче тапкыр бәрелешкәндә үк бөгелеп төшә. Мин барыбер мескен талантлар яклы түгел дип сүз көрәштерә Сәнифә. Синең үз холкың мескен түгел. Шуңа өнәмисең син андыйларны. Бала вакытыңда бер генә мәртәбәдә еламадың бит син. Мин энеңне тапканда кендек әбисе булуыңны хәтерлисеңме соң? Шул чагында әллә миннән, әллә каннан куркып, күз яшьсез генә шыңшыдың үзең, ди аңа әнисе, яздыра торган хаты турында да онытып. Ипи пычагыннан курыктым мин ул вакытта. Бәбинең кендеген кис дигәч, суярга кушасыңмы әллә дип торам. Мин ул тугач бергә уйнысым килеп бик көткән идем бәбине, диде Сәнифә елмаеп. Тәвәккәллегең, ныклыгың шунда ук билгеле иде, кызым, күз тимәсен үзеңә. 10 яшьтә кемнең кендек әбисе булганын ишеткәнең бар, дип, көлә-көлә яшьлеген исенә төшерә Хубҗамал әби. Үзем сиңа кендекне ничек кисәргә кирәклеген өйрәтәм. Үзем ярты юлда ташлап чыгып йөгермәсә генә ярар иде дип куркам. Җитмәсә, урамда 45 градус суык, өйнең салкынлыгына чыдар хәл юк. Тик шунда энеңә дә, үземә дә салкын тигермәдең бит, кызым. Әйбәтләп тордың, җылыттың. Мең рәхмәтләр яусын үзеңә. Мин бик риза, кызым, синнән. Җылы түреңдә яшәтәсең. Йөзең һәр вакыт якты, Аллага шөкер. Әтинең кәгазьләрен ягып кыймак пешергәнне дә хәтерлим әле мин, әни, диде Сәнифә. Ничек итсәм иттем, тәкип пешереп бетердем бит туглаган камырны. Элекке балалар нык иде инде, кызым. Эшләп үскәнгә шулай булгандыр. Син 3нче сыйныфта укыганда ук сыер сава, ипи сала идең инде. Бик каты авырып, хәлсезләнеп егылгач, мине күрше авыл хастаханәсенә илтеп салдылар. Шунда 7 чакрым ераклыктагы авылга 2 көннең берендә килеп тордың бит. Килгән сайын кыймак пешереп алып килә идең. Укырга да, өйдәге эшләрне карарга да, суын ташырга да, берсеннән берсе кечкенә эш туганыңны карарга да җитештең, Алланың рәхмәте. Ана сарылы булдың син үзе. Бәхетең генә тулы булмады шикелле, дип тезде Хубҗамал әби. Хатны язып бетергәннән соң Сәнифә мәктәпкә йөгерде. Киткәндә, балалар кайткач, утырып ашагыз, мине көтмәгез. Бүген педсовет безнең, соңрак кайтырмын, диде. Хәерле юл, балам, исән йөре, дип озатып калды аны әни кеше. Хубҗамал әби һәр баласы, балаларының баласы артыннан шундый изге теләктә калса да, ул көнне башка сыймаслык вакыйга булды. Эльмира Шәрифуллина.
Алма апа. Алсу урамга да, юлга да чыгып китмәгән иде юкса. Мәктәптән кайтып, ашап эчкәч, үзләреннән 3 кат өстә яшәүче Шакирларга гына менде. Ул да менеп китте. 5-10 минут вакыт үткәндерме, юктырмы? Урамда халык гөрли дә башлады. Хуп Җамал әби белән Наилә тәрәзәгә барып карасалар, кемнәрдер өскә төртеп күрсәтә. Кемнәрдер йөгерә, кемнәрдер елый, түгәрәкләнеп басып, нидер карыйлар иде. Хуп Җамал әби тәрәзәдән чыгарлык булып урамны күзәтте. Кемдер йыгылган бит монда, балалар, кемдер харап булган диде ул тыны кысыла-кысыла. Айнур улым, йөгер Шакирларга, Алсу шунда микән? Үзе өйдә йөргән башмагы, юка күлмәге белән урамга чыгырга җыена башлады. Наилә аңа тиз генә мамык шәлен китереп бирде. Юнле хәл түгел бу балам, тикмәгә чит кеше еламас, диде Хуп Җамал әби. Наилә белән алар чыгып җиткәндә, ашыгыч ярдәм машинасы килгән. Кан эчендә яткан гәүдәне алганнар, Шакир белән Айнур да арткы ишектән машинага утырып маташалар иде. Бәләгә юлыгучыны озатып калган халыкның кайберсе кеше булмас, 4нче каттан йыгылган кешенең исән калганын күргәнем юк дип сөйләнә. Кайсысы ярый әле йомшак җиргә туры килгән, асфальтка төшсә тында тартмас иде ди. Төшкәнен үк күргән кешеләр парашютта очкан кебек кенә килеп төште. Бик бәләкәй гәүдәле кыз, юбкасы бик киң иде диделәр. Алсу дип нәтиҗә ясады Хуп Җамал әби. Наиләне тизрәк кире бирде. Сеңлесенең канын күрмәсен. Бераз хәл алгач, чыгып, үзем күмеп куярмын дип уйлады. Исән микән бала? Шуны беләсе иде. Исән генә була күрсен. Сәнифәсенә ничек әйтергә икән? Соңгы вакытта тәмам телгәләнде бит. Тыны көне бетеп, йөзе ак җәймә кебек булган Шакирның әнисе Фәтхия йөгереп керде. Тәрәзәгә якын барма дип сүземне дә әйтеп бетерә алмадым. Рамнарны буяп яткан Шакир янына барып та басты. Өй ишеге ачылып китеп, ачык тәрәзәдән җил алып та очырды дип аңлатты ул, яшенә буылып. Мин хәзер хастаханәгә барам. Сәнифәгә әйтми торабызмы әллә, диде. Айнурны кайтарып җибәр. Исәнлек хәбәрен ишеткәнче ут йотып торабыз без монда, дип калды аның артыннан Хуп Җамал әби. Әмма Айнур бер төрле дә юньле хәбәр алып кайта алмады. Сәнифәгә әйтмичә эш барып чыкмас. Ширин яшергән үлгән дип үз алдына сөйләнде Хуп Җамал әби, каушавыннан әле тегендә, әле монда бәрелеп. Булмаса бар, апаңа шалтырат кызым, диде ул Наиләгә. Син улым, салкын су белән юын да, бераз ятып тор, диде ул Айнурга. Аннан, юк улым, ятып тора торган чак түгел. Апаң янына үзең бар әле син. Кайтканда ипләп кенә әйтерсең, кинәт әйтмә. Юк, булмаса булай син улым. Кайтып кергәч кенә әйтербез. Бар улым, йөгер. Үзе башын кысып бәйләде дә диванга утырды. Наиләне чакырды. Тынычлан кызым. Күз яше берәр нәрсәгә файда итсә, кешенең бөтен эше елау булыр иде. Сиңа үз-үзеңне бераз кулга алырга кирәк. Сәнифә апаңнан үрнәк ал. Күз яше күрсәткәне бармы сезгә? Аның да борчуы аз түгел. Ирләр йөгендә, хатын-кыз йөгендә бер үзе тарта. Җыеныбызны әвәләп ясасаң, бер кеше чыкмый бит бездән. Бөтенебез апаң тәрбиясендә торабыз. Инде аңа чыдамлык бирсен, сәламәтлек бирсен Ходай Тәгалә. Наилә әллә хәлсезлектән, әллә арудан әбисенең тезенә башын салып күзләрен йомды. Нәрсә инде бу, дип сузды Хуп Җамал әби. Тугачтында михнәтчегә башлый адәм баласы. Үлгәнче газаплана. Ни гөнаһлары бар инде бу балаларның моның кадәр дә җәфа күрергә. Карчыклар белән сөйләшә башладыңмы? Бисмилласыз туган балалар китте. Шуңа бер тыныч көннәре дә юк дип нәтиҗә ясыйлар. Борын заманнарда аларның картлары кич атна белән җомга көннегенә яннарына килгән. Мунча яктырып юынып чыккач кына имеш. Чисталык бәндәгә һәр вакыт кирәк ансы. Әмма бөтен уңышсызлыкны тышкы чисталыкка гына кайтарып калдырып булмый. Эчке паклык кирәк. Күңел матурлыгы, күңел чисталыгы. Хуп Җамал әби әнә шулай үз алдына уйланып утыра бирде. Аңа Сәнифәләр кайтып кергәнче ничек тә вакыт үткәрергә кирәк иде. Әмма Айнурның киткәненә 1 сәгать кенә түгел, 1 ел үткәндер кебек тоела башлады. Яшь кешегә 2 генә сикерерлек ара иш мәктәп. Нишләп йөри икән дип пошынды.
Біраздан Айнур Сәнифә белән түгел, күрше Фәтхия белән кайтып кергәч аңлады. Туры хастаханәгә киткәннәр икән. Алсу аңына килде. Сәнифә апа Шакир белән хастаханәдә калды диде Айнур. Чыкмаган җанда өмет бар дип кабатлады Хубҗамал әби. Узгынчы кайгы хәсрәтләр булсын, терелер боерган булса, табиблар ни әйтәсең балам диде ул. Айнур бу көтелмәгән фаҗигадан бөтенләй югалып калган, үз эшенә бикләнгән иде. Сорауга Фәтхия җавап бирде. Кулы сынган, баш мие селкенгән. Мин бөерләреннән курыккан идем. Аларында әлегә ул бу сизелми диделәр. Шакирны әйтәм, үзен бик гаепле сизә. Тотып кала алмадым дип газаплана. Алсу аягына басмыйча хастаханәдән чыкмыйм дип әйтә. Сәнифә икенче көнне иртән генә кайтты. Табиблар Алсуның исән калачагын тулысынча ышандырып әйтә алмасалар да, яшь организмның көрәшергә тиешлеген, дарудан һәм шәфкать туташларының хезмәтеннән тыш, кешенең үзенең дә яшәү өчен тырышырга тиешлеген әйттеләр. Үлем кинәт килмәгәндә, һәр кемнең үз гомере үз кулында дигән аңа ак чәчле профессор. Һәр кемнең үз гомере үз кулында. Картлык шире чабуыннан ябышканчы дип кабатлады Сәнифә үз эшеннән генә. Кара яндырып 2 чынаяк сөтле чәй эчте дә мәктәпкә китте. Алсу терелеп хастаханәдән үз аягы белән чыкканда, бөтен табигать ак мамык юрганга төренгән иде. Тирә-юньдә уйнак кар бөртекләре сибелә, учларга, кирфекләргә куна. Кар бөртеге ничә канатлы, ди Алсу, һаман да шулык тавыш белән. Каршы алырга килгән сыйныфташлары берсен-берсе бүлдереп гыманлый башлыйлар. 5, 4, 6, 8. Учыгызга яудырыгыз да, санап карагыз. 30-га якын бала, кулларын алга сузып, бияләйләренә кар бөртеге төшкәнен көтәләр. 6 канатлы, 6 бит, әй? Минекенең берсе 6, берсе 4 кенә канатлы. Алсу шуклануын дәвам итә. Гүя ул бүген үзенең дөньяга икенче кабат тууы тантанасында йөзә. Бер сигарет ничә минут гомерне кыскарта дип сорый Алсу, зур кара күзләрен үзе яныннан атлаган Толига текәп. Толя саргая башлаган тешләрен күрсәтмәскә тырышып. Күрәсезме, кешенең хастаханәдә ятуы әллә каян күренеп тора дигән була. Арттан килүче берсе шигырь белән җавап бирә. Ты выкурил всего 5 сигарет. Часа жизни твоей нет. Җавап әзер. Димәк, һәр сигарет кешенең 12 минут гомерен кыскарта дип нәтиҗә ясый Алсу. Сәнифә апасы, сыйныф җитәкчесе, Айнур, Шакир, Алсу һәм сыйныфташлары чыршу килеп кайтып кергәндә, Хубҗамал әби белән Наилә табын әзерләп көтеп торалар иде. Күп итеп эчпочмак пешергәннәр. Табынның иң уртасына кырмыска ыясы тортын куйганнар. Алсуның һәр вакыттагы шат, шаян, җиңел гәүдәсенә карап торды да, ул бу сизелми бугай. Кыз бала бит, гарип кенә була күрмәсен дип уйлады Хубҗамал әби, көлешә-көлешә чәй эчкән балаларга карап. Алсу дип эндәште шунда бер иптәше. Нигә сез апагызга алма апа дисез? Алмалар үстергә яратам әллә ул? Сәнифә апабыз бакчада алма да, башкасын да үстергә ярата. Алма апа дип хөрмәтләп, яратып эндәшәбез. Алма апа дигән сүз изге ана дигән мәгънәне аңлата ди әбиебез. Ул арада балалар китәргә кузгала башладылар. Бала чага дигән инде. Юкка да күңелләре була дип сөйләнде Хубҗамал әби. Спасибо, бабуля. Әби зур рәхмәт дип таралыша башлаган малайларга һәм кызларга карап. Укытучылары әйбәт кеше күренә. Шулар сүзен тыңлап, шулар көен көйләп килгән бит әнә. Алсуга тагын 3 көн мәктәпкә бармаска кушылган иде. Әмма кем, ул түзеп өйдә утырамысың. Икенче көнне үк абыйсына 2 сумка күтәртеп укырга китте. Гыйлемгә шулай дәрт булу ошый иде аның Хубҗамал әбигә. Үзебезнең якка тарткан дип уйлады ул зур бер канәгатьлек белән. Бар балаларым да гыйлемгә һәвәс булдылар. Барысы да урында эшли, биргәнеңә шөкер. Кем баласы дигәндә, Сабак Калимулла балалары дип горурланып әйтерлек булды. Үзе генә күрмәде багалмаларыбызны. Укып, балаларның кеше булганын күрә алмады. Каһәр суккан сугыш йотты. Аны гына түгел, күпләрне нәүмиз итте бу сугыш. Ул арада буш сәгатем,
конспектымны онытып калдырганмын дип Сәнифә кайтып керде. Соңгы вакытта нишләптер әйберләремне оныта башладым әллә. Әллә картлык чире инде, диде ул әнисенә. Язмаганны. Мин картайдым димәгәндә, син картайдым дип торырга дип шелтәләде аны әнисе. Бүген иртән здоровье бакчасына чыктыңмы соң син? Йокыга әвереп сизми калганмын дип сорады. Чыктым. Бер йөри башлагач, үзеннән үзе барасы килеп тора икән анда. Теге бик суык көнне чыкмаган идем бит. Көне буе әллә ни җитмәгән кебек йөрдем, диде Сәнифә. Суыкта да чык син анда, кызым. Чыныккан кешегә суык тими аңа. Аннан балаларны да йөртә башларга кирәк. Әкрен-әкрен өйрәнсеннәр. Алып чыгарга күптән ниятем бар да, уятырга кызганам. Соң яталар бит. Йокылары туймас дип куркам, диде Сәнифә. Бер тәртипкә салгач, үзләре үк иртә ята башларлар. Йөртә башла син аларны, диде Хубҗамал әби, ашыгып, тагы эшкә җыенган кызына. Сәнифә никадәр нык булырга, никадәр бирешмәскә тырышса да, Дуга Диасның директоры яныннан чыккач булган хәл борчый иде аны. Һаман спорт белән шөгыльләнеп, иртә яздан башлап туктаусыз су кыйнырга йөреп, әнисе әйтмешли, җыен юк барга игътибар итмәскә тырышса да, бер көнне эшен тотып ятканда, учына күгәрчен йомыркасы кебек шар килеп кергәч, йөрәге жу итеп китте. Нәрсә булыр? Баскач югала. Ятып, кендек турысыннан аска таба капшап төшсәң, йомыры әйбер тагы кулга килеп керә. Үзе авыртмый. Сәнифә бер авык үз сорауларына үзе җавап таба алмыйча, урынында ятты да, җәһәт кенә сикереп торып, форточканы ачты. Ни булса да, балаларны тәртипкә өйрәтеп, аякка бастырып калдырга тиеш мин. Үз канатым астына алганмын икән, ана вазифасында, ата вазифасында үтәргә тиеш. Ул кичтән сөйләшенгән буенча ипләп кенә Алсуны уятты. Алсу җиз кыңгырау белән бер. Башкаларны алып чыкмыйбыз мәллә диюгә, Айнур белән Наилә дә сикереп тордылар. Солдатлар ничек киенә, балалар? Дигәнче, дип шаяртты Алсу. Менә рәхмәт, бер әйтүдә сикереп тордылар. Минем оныкларым йоклап ятамысың, дип балаларны дәртләндереп җибәрде. Ак яулыгын чиеп, алар янына чыккан әбиләре. Беренче көнне чама белән генә кыланыгыз. Ахырдан саныгызны җыя алмассыз. Сәнифә исә үзен үлемгә хөкем ителгән, язмышы белән килешүдән башка бернинди чарасы калмаган кеше итеп сизде. Урамга чыккач, беренче тапкыр шулай кымсызланып, йотлыгып саф һава сулады. Күк йөзендә, кар сарган агач башларында, күбеккә чумып утырган куакларда гаҗәеп матурлык, моңа кадәр күзенә чалынмаган гүзәллек тойды. Күзләренә моңа кадәр күрергә өлгермәгән әллә ни кадәр яңа төсләр кирип тулды. Эльмира Шәрифуллина. Алма апа. Дөнья шундый матур, яшәү ничек рәхәт, нинди ләззәтле эш бит бу тормыш итү. Балаларга да, әнигә дә әлегә сиздермәскә кирәк. Картлар әйтмешли, әҗәлеңә тигән шир булса, бер әмәлең дә юк. Тал чыбыгым, Наиләм нишләр, дип уйлады Сәнифә. Алсуы югалмас. 4нче каттан ягылып төшеп тә әнә берни булмады. Айнуры да егет кеше, менә Наилә сыйык. Тормышның зәмһәрир җирләреннән ышыкларлык канат кирәк аңа. Әбиләре дә карт бит җитмәсә. Алма апам, нигә һаман авыр сулыйсың син, дип шилтерәде Алсу, кара күзләре белән көйдереп карап. Сезне уйлап барам, кайсыгызны беренче итеп кияүгә бирермен микән димен. Айнур инде, Айнур иләнә башта.
Дәресләр бетүгә һәр көнне Машасы көтеп тора бит абыйны, диде Алсу, Айнур янынан апасы ягына йылгыр гына чыгып басып. Эй, үзеңне бел, Әнвәрне сөйли башласаң, күзләреңдә 101 шәм кабына. Менә серләр ничек ачыла. Я, җитәрегез, дип тынычландыра аларны Сәнифә апалары. Килеп җиттек. Әнә иң алда басып торган кеше Мөршидә апагыз булыр. Табиба Мөршидә апагыз Уразова. Ул оештырган сәламәтлек бакчасына әнә никадәр күп кеше йөри. Таякларыгызны ул күрсәткәнчә җилкәгезгә салыгыз да түгәрәккә басыгыз. Бүгенгә күнегүләрнең барысын да эшләмәгез. Син Алсу үзеңнең табибың кушканнарны да онытма. Йөгерешеп кайтуга, башларына җилем башлыклар киеп, кызлар душ астына кереп китте. Айнур юеш киндер сөлге белән кызыша башлаганча аркасын ышкыды. Алдагы көннәрендә күрелмәгән бәхетләре күп булсын, я Раббым, диде Хубҗамал әби, алма кебек алсуланып ваннадан чыккан балаларына карап. Ә синең яхшы эт кебек бурның суык, диде үзенә килеп сарылган Айнурга. Барысы бер юлы көлеп җибәрде һәм куллары белән борыннарын тотып карадылар. Әгәр борын җылы булса, дип сорады Айнур. Авыру эт була. Яхшы этнең борыны суык, аңкавы кара булыр, диде Хубҗамал әбиләре, балаларны табынга чакырып. Бүлмәгә иртәнге кояш нуры кереп тулган. Өстәлдә буларын бөркеп Хубҗамал әбинең кайнанасыннан калган җиз самавыры утыра. Уртанчы улым тимердән чәчкә ясый торган иде, дип сөйли ул. Авылдан күчеп килүгә күмер самавырын ялт итеп электрга килеп биргән иде. Аман шул хезмәт итә. Көненә ничә мәртәбә чыжлап, балкып өстәл өстенә менеп утырадыр. Күңелле итеп чәй эчкәннән соң һәр кайсы үз юлында булды. Тешен кысып, үз эченә яшергән борчуын берәү дә сизмәде Сәнифәнең. Юк, ул башкалар кебек гасабиланмады, еламады. Алай гына да түгел, хәтта уен көлкегә күбрәк тартылды. Мөршидә Уразованың сәламәтлек бакчасына көндә чыгу белән бер рәттән су кыйыну, кыш көннәрендә чаңгыда йөрү кебек гадәтенең эзлеклелеген бозмады. Табигать белән сөйләшеп, тәэсирләнеп кайта торган булды. Кара, бер җиремдә авыртмый ич минем. Ничек итеп шул тыер аяктан йыгарга тиеш дип фикер йөртте. Дөресрәге, ул аны күпмедер вакытка онытып та торган иде. Бер көнне исенә төшеп, яткан килеш тыерны эзләп карады. Әмма таба алмады. Күчеп йөри микән? Әллә эчкәрәк киткәнме дип уйлады. Әллә соң Худайның рәхмәте белән үзеннән үзе иреп юкка чыкканмы? Тик шулай да күренергә кирәк табибларга, дип катгый фикергә килде Сәнифә. Авыру гомумән озак сузып йөргәнне яратмый. Хәтта үләсе килмәүдән генә дә түгел, балаларны кеше итәргә, чын егет һәм кызлар итеп үстерергә кирәк булганга, үзенә һичшиксез яшәргә, сәламәт итеп яшәргә кирәк дип максат куйган иде ул. Ятим туганнарын җыеп алып кайткач, бөтенләй башка, яңа тормышта яши башлаган кебек сизгән иде үзен. Бетеп тә бара микән ни гомре? Әнисеннән яшерергә тырышуы файдасыз булды. Кызым, йокыңда көрсенеп, авыр сулап куясың. Бер борчуың бар ахры. Шир дияр идем, сызланмыйсың. Балалар хакында уйланасыңмысың? Дип текәлеп карады аңа әнисе. Ширем бар кебек шул, диде Сәнифә төшенке тавыш белән. Кайсы җирең авырта, дип сорады, мондый җавапны бөтенләй көтмәгән ана. Авырткан җирем юк, әни. Ләкин, дип үзендәге шик-шөбһәләрне сөйләде Сәнифә. Әнисе аны шул сәгатьтә үк тикшерелергә җибәрде. Ә инде 2-3 сәгатьтән кояш кебек балкып кайтып кергән Сәнифәне күргәч, шатлыгыннан аңын җуя язды. Соң инде, дип битәрләде ул кызын. Бу заманда әллә нинди тикшерү җайланмалары булган дәврдә шиккә калып, эчкә хәсрәт җыеп йөримени кеше. Шундый зур ихтыяр көченә ия булып, ширеңне белер-белмәс килеш җибеп төшүеңә гаҗәпләнәм мин синең, дип тагы да ныграк шелтәләде. Сәнифә шатлыгыннан сумка тутырып тәмле әйберләр алып кайткан иде. Әни белән кыз әле көлеп, әле елап, озаклап чәй эчтеләр. Борын салындырып йөрү сиңа гомумән хас түгел бит, балам, диде әнисе кистереп. Башка алай эшләмә.
Сиңа кайтып китәргә һич кенә дә ашыгырга ярамый. Җилкәңдә тау кадәр эш әнә. Ишектә кыңгырау шалтырады. Бит очлары кызарган, күзләре ычкынланып торган балалар кайтып керде. Алар белән бергә игә шатлык, көч-куәт, яшәү дәрте тулды. Әбиләре балаларны бәйрәм өстәле кебек итеп әзерләнгән табынга утыртты. Бу сабыйлар күңеленә хәсрәт керергә тиеш түгел. Аллаһ Тәгаләм, рәхмәтеңнән ташлама. Хәвеф-хәтерләр җибәрмә, диде ул, оныкларының аркаларыннан сөя-сөя. Һава лайнеры күрше республиканың баш каласына китереп җиткерде. Томан арасыннан иренеп кенә яңгыр сибәли иде. Юлчылар асфальтка төшеп басуга баш өстенә зонтикларын чөйделәр. Каршы алырга килгән стюардесса автобуска чакырды. Әллә санап кертә инде, дип шаярттылар егетләр. Юк, матурым, санамыйм. Арагызда танышларым юк микән дип кенә карыйм, диде чибәр кыз саф татар телендә. Гаҗәпләнүдән туктап калган егетләр, татар кызы, менә сиңа, дип тел шартлаттылар. Татарның юк җире юк бит аның, ник шаккаттың? Әйдә алга уз, диде аның артындагы абый. Ишек яныннан узганда Сәнифә дә сыкланып, текәлеп карады татар кызына. Бер секундка күзләре очрашты. Сәнифә аяк астына карап, бер адым алга атлады да тагын кыз ягына кайрылды. Кыз да аңа текәлгән иде. Ул да булмады кыз. Сәнифә апа, сез иш, дип каршына килеп басты. Бу Язгөлем иде. Алар бер-берсенең кочагына ташландылар. Нинди йомыш белән Сәнифә апа, дип ярым пышылдап, ягымлы һәм якын итеп сорады Язгөлем. Ял итәргә, диде Сәнифә. Бүген бер кая да җибәрмим. Мин сезне үзебезгә алып кайтам. Сәнифә: юк, рәхмәт, барып урнашыйм әле. Алдан килгән урын өчен, дип әйтеп караган иде дә, Язгөлем чат ябышты. Мин хәзер кияүдә, Сәнифә апа, сезне үзебезгә алып кайтам, диде, үзебезгә сүзенә басым ясап. Эш сәгатем дә бетте. Һәм үзенекен итте дә. Шунда ук такси чакыртты, Сәнифәне алып та китте. Юл буе сөйләшеп кайттылар. Беренче күргәч үк сез миңа ни өчендер гел әниемне хәтерләттегез. Сез әтием белән хат язышканда, мин үземнең ятимлегемне бөтенләй оныткан идем. Миңа шундый рәхәт иде. Ерактан сезнең җылыны, ана назын тыеп яшәгәндәй булдым. Кинәт кенә апаның хаты килеп төшкәч, күпме еладым, ләкин әтиемне күндерә алмадым. Эш бала белән булмый, дип кырт кисте. Бер елдан ападан тагын хат килде килүен. Гафу ит, наным. Сәнифә чынлап та кияүдә булмаган, үлгән туганының балаларын алып кайтып тәрбияли икән дигән иде. Ә ул вакытта эш узган, әти өйләнгән, хәтта малае туган иде инде. Әбием дә бик уфтанды. Ах, бу апагызны теләсә кая борынын тыкмаса, кем кушкан иде аңа тикшереп йөрергә, диде. Әбием вафат инде хәзер. Менә бүләк итеп биргән сервиз гына калды, диде Язгөлем, уймак кебек чәшкеләргә кофе салып. Мин кияүгә чыкканда, әбием аягында иде әле. Эй, мине ярата, эй, сөйләшә иде. Үз телебезне белүеңә сөйенепләр бетә алмыйм, кызым, дия иде мәрхүмә. Баштагы елларда бик юксындым үзен, диде ул, яшьле күзләрен сөртеп. Ә сез әбием өчен беләсезме кем идегез, Сәнифә апа? Изге җан. Андый адымны ясарга бөтен кешенең дә йөрәге җитми. Берәү генә түгел, өчәү бит алар, өчәү. Берәр кашыктан 3 кашык, берәр ыектан да 3 пар ыек кирәк аларга, дия иде. Гафу итегез. Хәзер ничек анда тормышыгыз? Үзегез турында, тәрбияләгән балаларыгыз турында сөйләгез әле, диде ул, сабый вакытындагыча яңадан да Сәнифәнең куйнына керердәй булып. Мин дә әниемне җирләдем, диде Сәнифә көрсенеп. Әниләрне озату авыр. Әллә гомер буе бергә яшәгәнгә бик юксынам, дип өстәде. Ә балалар, һәр кайсының үз гаиләсе хәзер. Вакыт-вакыт оныкларны гына китереп куйгалыйлар. Сәнифә апа, рөхсәт итсәгез, сезнең килгәнне әтиемә шалтыратып әйтер идем, диде Язгөлем кыюсыз гына. Юк, юк. Сүз җае чыкса, мин бөтенләй кайтып киткәч әйтерсең, диде Сәнифә урыныннан кузгалып. Менә үзебезнең татар чәкчәге. Гаиләгез белән бергә җыелгач, чәй эчәрсез, диде ул, кәгазь тартмага матур итеп бизәп өелгән чәкчәк чыгарып. Мин китим. Язгөлем Сәнифә апасын берәр кич кунып китәргә кыстаса да күндерә алмады. Алайса мин сезне илтеп куям. Шит җирдә каңгырып йөрмәгез, диде ул, телефоннан тиз генә такси чакыртып. Билгеләнгән урынга җитәр алдыннан, авыр сулап,
Безнең әтинең бәхете булмады аның, Сәнифә апа. 8 яшьлек бала калдырып, икенче хатыны да вафат булды. Сезнең янга барырга әллә ничә талпынды, ләкин батырлыгы җитми. Минем хат иң авыр вакытларында барып төшкән булырга тиеш. Кызы бик катлаулы операциялар кичергән. Үлемне җиңеп яши торган кешеләр алар, кызым. Бик көчле рухлы ул Сәнифә апаң. Мине кабат сынамаячак диде дип сүзен төгәлләде. Ялгыз хатынның көчле булмыйча чарасы юк. Тормыш аңа бернинди дә ташламалар ясамый. Гомумән алганда, көчле булып, җир йөзендә үз кадрыңны белеп яшәргә кирәк, язгылым. Дөньяга килгәнбез икән, димәк кирәк булганга туганбыз. Җирне ямьләргә, яшәртергә һәм яшәтергә туганбыз. Үзем тудырмасам да, җәмгыятькә кирәкле кешеләр итеп тәрбияләдем мин энемнең балаларын. Шуңа куанам, диде Сәнифә. Рәхмәт, Сәнифә апа. Сезнең белән горурланам мин. Сезне белүемә шатланам, диде язгылым. Такси бик матур бина янына килеп туктады. 5 кенә минут көтегез. Мин туганымны кертеп чыгам, диде язгылым шофер егеткә русчалап. Бинага килеп керүгә, каршы алучылар белән җирле халык телендә сөйләшә башладылар. Ничә тел беләсең, дип сорады аннан Сәнифә сокланып. Күп түгел, 4 генә, диде язгылым елмаеп. Кунагының чемоданын йомшак кресло янына китереп куйды да, кочаклап битеннән үпте. Яхшы ял итегез, Сәнифә апа. Без сезнең янга килеп чыгарбыз әле, диде. Небось, дочка, дип әллә көнләшеп, әллә кызыгып сорау бирде аларга янәшә креслода документларын әзерләгәнне көтеп утырган рус карчыгы. Да, мать, диде язгылым, әбинең сүзен игътибарсыз калдырмыйча, Сәнифә өчен җавап биреп. Аннан кулын болгый-болгый таксига кирип утырды. Якты йөзе белән тәрәзәгә капланып, тагын нәрсәдер әйтте. Җир җылысы гына микән бу балада, дип уйлады Сәнифә, муйнындагы зәңгәр шарфының бер канатын җилкәсенә салган, чәчен нәкъ татарча итеп уртадан ачып төйнәгән язгылымга текәлеп. Әллә ятимнәр барысы да шулай ана сарылы, шәфкатьле була микәнне, дип уйлады, үзенекеләрне дә күз алдына китереп. Машина ераклашкан саен язгылым йолдызларга якыная барадыр кебек тоелды Сәнифәгә. Татар кызының әкияти гүзәллеген күкләрдә күрсәтеп, күңелен илаһи нур белән байытып кайту өчен. Алай гына да түгел. Бөтен кешеләр дә бәхеткә тиенеп, җир йөзе илаһи иминлек белән яшәсен өчен. Укыды Алсу Каюмова.